исәнмесез, кадерле дуслар, хөрмәтле катнашучылар, исәнмесез? Доброе утро, дорогие друзья! Приветствуем вас в славном Балтасинском районе на 24-м открытом республиканском телевизионном молодежном фестивале эстрадного искусства «Созвездие Йолдозлык-2024», проходящем под патронажем Раисы Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова. Здравствуйте! Кадерле дуслар, хөрмәтле катнашучылар, бүген биредә кунакчыл Балтач районында безнең икенче сайлап алу көне, һәм бүген без әлеге районнардан килгән талантлы яшьләребезне сәламлибез. Арча районы, Әтнә районы, Саба районы һәм әлбәттә Теләче районы. Друзья, и такими же теплыми аплодисментами приветствуем жюри фестиваля. Народная артистка Российской Федерации, Народная артистка Республики Татарстан, лауреат Государственной премии имени Габдуллы Тукая, профессор Казанской государственной консерватории имени Назиба Жиганова, председатель жюри Зиля Сунгатуллина. Лауреат премии правительства Российской Федерации в области культуры, член Союза театральных деятелей России, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан и Республики Крым, почетный наставник, генеральный продюсер фестиваля «Созвездие Йолдозлык», сопредседатель жюри Дмитрий Туманов. Заслуженный работник культуры Республики Татарстан, президент региональной общественной организации содействия культуре и искусству, Центр сценических практик, хореограф-постановщик, город Москва Владимир Аносов. Заслуженный работник культуры Республики Татарстан, директор по развитию региональной молодежной общественной организации Республики Татарстан «Созвездие Йолдозлык» Айдар Гайнутдинов. Заслуженная артистка Российской Федерации, народная артистка Республики Татарстан, главный балетмейстер Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан, доцент хореографического образования Раиля Гарипова. Солистка Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая, лауреат международных и всероссийских конкурсов Алиса Мамина. Заслуженный деятель искусств Республики Татарстан, лауреат премии Союза театральных деятелей России, руководитель отдела культуры телекомпании «Эфир», телевизионный обозреватель и телеведущий Дмитрий Пивоваров. Заслуженный артист Республики Татарстан и Республики Крым, художественный руководитель арт-резиденции «Созвездие Йолдозлык», ведущий, режиссер-постановщик детского семейного канала «Радость моя», город Москва Дмитрий Платонов. И заслуженный работник культуры Республики Татарстан, заместитель исполнительного директора, главного редактора телеканала «Шаян ТВ» по специальным проектам, автор проектов и телеведущая, член Союза журналистов Республики Татарстан Резида Хасанова. Кадерле дуслар, хөрмәтле катнашучылар, берничә мизгелдән без сайлап алу көнен башлап җибәрергә әзер. Шуңа күрә хореография көче төркем катнашучыларын сәхнә артына узырга чакырабыз. Друзья, приглашаем участников номинации «Хореография младшая группа» пройти за кулисы. Также напоминаем, что необходимо сохранять порядок и тишину во время выступлений наших участников. Ну и, конечно же, не забываем поддерживать друг друга аплодисментами. Ну и, конечно же, традиционно отмечаем, что на официальном сайте фестиваля www.yol.ru ведется прямая трансляция всех наших отборочных туров и всех наших гала-концертов. Добро пожаловать на сайт www.yol.ru. От всей души желаем всем участникам успехов, больших побед, и мы начинаем. Номинация «Конферанс. Младшая группа. Номер 12». Дарина Муравчикова, город Арск. Встречаем! Доброе утро, созвездие! Я тут за кулисами нашла чей-то календарь и поняла, что Татарстан – это великая республика, которая богата праздниками разных народов. Давайте же вместе заглянем в него. Только за последние 2 недели прошло 23 февраля, зональные этапы в Бугульме, Заинске, Муслимово и в Набережных Челнах. 8 марта, девочки, с прошедшим. А уже сегодня стартовал 2-й день зонального этапа в Балтасях. О, а впереди Масленичная неделя. А с чем у вас ассоциируется Масленица? Блины. Я их тоже люблю. Чучело
тоже хорошо. А еще это веселые игры, песни и танцы. А следующий коллектив из города Арск смог совместить танец и готовку блинов в одном номере. Давайте же посмотрим, как у них это получилось. Сейчас они выйдут на эту сцену и поделятся с вами своим мастерством и лучшим рецептом своих румяных блинчиков. Встречайте на сцене хореографический коллектив «Аллегро» из города Арск с танцем «Ой, блины, мои блины». Руководители Ондрина Аида Рамазановна, постановщики Баранова Марина Игоревна и Ленин Никита Юрьевич. А я пока пойду и запишу рецепт для своей бабушки. Как на маслиной неделе тройки по снегу летели. Как на маслиной неделе тройки по снегу летели. Санки с горочки неслись, а у всех блины пеклись. Санки с горочки неслись, а у всех блины пеклись. Ой, блины мои, блины, блины масляные. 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 На маслиной неделе мы у тещи блины ели. Ой, блины мои, блины, блины масляные. А у тещи две сестрицы, печь блиночкой мастерицы. Ой, блины мои, блины, блины масляные. Напекли они поесть, сотен 5, наверное, есть. Ой, блины мои, блины, блины масляные. Был в жару из печи, все румяные горячи. Ой, блины мои, блины, блины масляные. Сели все за стол, дали душеньки простор. Ой, блины мои, блины, блины масляные. У нас дядюшка Тарас лопал дюжину за раз. Ой, блины мои, блины, блины масляные. А сынок его Федот блин за пазуху кладет. Ой, блины мои, блины, блины масляные. Ну, а дедушка потом на блине сидит верхом. Ой, блины мои, блины, блины масляные. За рекой огонь горит, у семьи живот болит. За рекой огонь потух, у семьи живот распух. Номинация «Конферанс», средняя группа номер 7, Кочурова Ольга, Максумов Ирик, Арский район. Оля, ты такая красивая! Я немножко похожа на маму, но больше на папу. Скулы, нос и, конечно, глаза. Они светятся всегда. Я похож на маму. Мне от мамы нежность дана. Всем помочь, готов я всегда. Все раздам, отниму из себя. Это мамина точно черта. А что мы все о них? О маме, о папе? На кого похожи мы? Ну а как же нам без них, наших милых и родных? Ведь это наша семья. Ну ведь прав же я, друзья. Ирик, ты как всегда прав. С тобой согласен даже сам президент России Владимир Владимирович Путин. Он объявил 2024 год годом семьи. И это прекрасно! А отметим мы это самым зажигательным номером нашего концерта. Я догадываюсь, о ком ты говоришь. Без них
не обходится ни одно мероприятие нашего города. Коллектив существует всего лишь 3-й год, а ребята уже успели покорить сердца своих земляков. Этот коллектив – настоящая творческая семья. Под руководством Галимы Ураловны в нем собрались самые юные, самые талантливые и самые красивые девочки города Арска. И которые очень похожи на своих мам и пап. Группа Максюта Дэнс. Девичий перепляс. Встречайте Максюта Дэнс! Номер 9. Хореографический коллектив «Изумруд», город Арск. Эстрадный танец в ритме рок-н-ролла.
nothing but a hound dog, crying all the time. You nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no afraid of mine. Shake, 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 rattle and roll. Come on, shake, rattle and roll. You gotta shake, rattle and roll. You gotta shake, rattle and roll. Oh, well, the best of my soul, what's wrong with me? I met you like a man on a forest tree. Playing, singing, making white as a bubble. I'm in love. I'm all shook up. Walk to a party in a can of gin. Reason man was in and he began to whip. The man was jumping and the truck began to swing. You should have hit a knocked out till first thing, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in a wholesale block. One day's up the daylight's rock. Внимание, номер 11. Хореографический коллектив «Экспромт», группа «Сплетение», Сабинский район. Йос Койтауазы. Номинация «Конферанс», младшая группа номер 13. Каримулин Амирхан, Хади Вазифа, Сабинский район. Зифа, сен қойда. Мен мұнда Амирхан, нәрсе болды тағын? Уф, ерігіме сердце бұла язды. Білесің ме нәрсе? Білмейм нәрсе. Ой, ұныттым. Нәрсе ұныттың тағын? Уф, фикірім шолды, сен айтасы сөзімні ұныттым. İske düştü. Ura, ura. Мен бүгін бір түш көрдім. Туқта, стоп. Әйдә мен экстрасенсор болам. Үзім әйтәм нәрсе көргәніңні. Нәрсе? Инде экстрасенсор тағын. Күрізәші. Сөйлей мен Амирхан, тыңла. Я, райны
башлагач сөйлә инде. Син төшеңдә яңа рольдән булдың. Тәк, инде роль инде ул. Конференция. Нәрсә инде конференция тагын? Алу баручы. Без синең белән зур сахнәдә басып торабыз. Төрле якларыгызга прожекторлар төбәлгән. Матур күлмәкләрдә басып торабыз. Зифа. Мин матур костюм шалбарда шепшин татар малае. Шәшләр матур итеп таралган. Безгә барча тамашачып әфәрин дип алкышлыйлар. Сәлам, исәмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хәзер сезнең алдыгызда мизгел бию төлкеме чакырабыз. Рәхим итегез. Номер 12. Композиция «Тальян Гармун». Гармун yüzemin monlarında, garmun tügülün güye özüm tibrelen kullarında. Tiri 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 tin tiri tin. Tiri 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 tin tiri tin. Номинация «Конферанс» младшая группа номер 14 Гайнуддинова Ралина, Сабинский район. И ошум килдел минем. Білесізме кімге? Сөйлеймме? Обыйыма. Барысы да узган атнада көрген түшімнен бошланды. Бик қорқыныш түш көрдім мен. Имештір мен сәхнәгә шыққанмын да, бүтін сүзләремне ұнытқанмын. Обыйыма түшні сөйләгәч бұлай дейді.
Курыкма сіңлекеш, бұйыл бит біздің Татарстанда фәнни технологик үсіш елы. Шул оңайдан мин ғажайып түбәтәй уйлап таптым. Түбәтәйне киесің, бір қошан бір нәрсә ұнытмайсың дей. Түбәтәйне кидем, күңелем тынычланды. Инде сәхнәгә чыгыйм дисәм, беләсезме нәрсә булып чыкты ул? Габгади, әтиемнең түбәтәе. Менә сиңа ичмасам. Ярарла инде. Узган ел бернинди түбәтәйсез дә чыгыш ясаган идем әле. Бу елда ясыйм, куркып торганга әллә. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак бию коллективы да куркам икән сәхнәгә чыгар алдыннан. Юктырла, аларның осталыгы, аларның сәләте белән куркып торганга. Аяклары урында биеп тора бит аларның. Әйдәгез әле, чакырык үзләрен. Каршы алыгыз сәхнәдә әкият бию коллективы. Номинация «Конферанс. Младшая группа номер 20». Ханафиева Далиля, Тюлечинский район. Всем доброго дня, хорошего настроения желаю я, Далиля. Солнечная, ласковая и чуть капризная. Это я про погоду. Хотя, если подумать, эти слова как будто про меня. Ой, совсем забыла. Внимание! Информация про меня. Мне 7 лет, учусь в 1 классе. Не смотрите, что я ростом маленькая и зубов всех нет. Зато, как любит говорить в моей семье, длинный язык, но это же в данный момент только плюс для меня. Ой, совсем забыла. Внимание! Информация про следующих участников. Хореографический коллектив «Чулпан». В коллективе их 21. И знаете что? Все они такие мечтательницы. Как я это поняла? Да посмотрела репетицию их танца. Кстати, чего и вам советую. Встречайте хореографический коллектив «Чулпан». Номер 13. Хореографический коллектив «Чулпан», группа «Экиет».
Внимание, номер 10. Хореографический коллектив Съембике, город Арск. Эх, тәмле дәсің шәйләре. Номинация «Конферанс», младшая группа номер 19, Рафикова Сайда, Фатхуллина Самина, Тюлечинский район. Сейде, тукталы. Сәмина, миңа дәштеңме? Әйе, шул, сиңа карыйм да, син бит быел сәхнәдә башкачарак күренәсең. Шунлапмы, Сәмина? Инде, әйдә, үзебез белән таныштырып китик булмаса. Нәрсә шун таныштырасың инде аны? Былтыргы аллар бит инде. Синеке шул булыр инде. Әмма мин үзгәрдем. Ничек инде үзгәрдең? Беренчедән миңа 6 яшь тулды. Икенчедән укырга, язарга, исәпләргә өйрәндем. Узган ел сәхнәдә куркып кына чыккан булсам, быел тәмен белеп чыктым. Ягъни, мәсәлән, беләсең килсә, конферанс булып йөрү ошап китте. Ә сиңа ошыймы соң, Сәйдә? Ошый, әлбәттә. Ник бер дә сизмисең әллә? Сизәм инде, сизәм. Үзеңне бөтенләй иркен тотасың. Менә Сәмина
сюрприз бөтелкеме кызларын үзгәргәнен белсәң, сәхнәләрдә ут уйнаталар. Әйе, Сәйдә, мин аларда шиктәгенә күзәттем. Ул бию хәрәкәтләре дисемме? Сәхнәләрдә аккош кебек йөзәләр. Күлмәкләре, күз яны алырлык. Әйдә алайса, сәхнәгә чакырыйк. Каршы алыгыз, сезнең алда сюрприз бию төркеме җитәкчеләре Баева Зилә Рафаэлевна. Номинация «Конферанс. Младшая группа» номер 17. Ахмадвалиев Данияр, Абдуллин Алсу, Тюличи. Исәмесез! Көннәрегез хәерле, кичләрегез матур булсын. Хөрмәтле, инде яратып өлгергән дусларыбыз. Данияр, матур сөйлисең. Безнең тәрбиячебез әйтмешли, бигрәк итәгатьле инде үзең. Монда башкача мөмкин дә түгел. Карагыз әле нишләгән була. Әле генә коридор буйлап чапканым күрсәгез. Ни дисең? Сине мактыйм. Туктаусу, монда мие түгел, сюрприз бию коллективын мактарга чыктык кебек. Сын аларның биюләрен күрмәгән килеш, ничек мактыйбыз сон? Менә мин күрдем. Ничә булай? Молодцы кызлар, алар кебек сибер, матур, зифа кызлар, сирәк. Аңлашылды карагансың. Ярый, синең белән сүз кертү булмас. Теге матур кызларны сәхнәгә чыгарыйк. Без әле тагын чыгабыз, яме? Дуслар, каршы алыгыз сәхнәдә сюрприз бию коллективы. Номер 14. Композиция «Цветущий курай».
Номинация «Конферанс. Младшая группа» номер 18. Шафиков Карим, Аухадиева Алия. Тюличи. Sizге хайырлы көннәр теләп, исәнмесез дип әйтәбез без Кәрим Хамин Алия. Кәрим, я Худам Алия, әллә кайгандыр? Сине эзләп хәлләр бетте. Әллә кая карап тормыйлар аны? Таныш булыгыз, Кәрим. 6 яшь, тырыш, аралашырга, укырга һәм тагын бер кат укырга ярата торган егет дияргә оныттым. Менә сиңа мине таныштыра дип уйлаган идем. Шаяртам инде, таныш булыгыз, Алия, нәкъ минем шикелле, уңган булган. Ой, рәхмәт инде. Алия, ачуланма, шаяртам бит. Сөйлиме синең турында. Син минем турында түгел, әлге сәхнәгә чыгачак кызлар турында сөйләсәң, күпкә яхшырак булыр иде. Син нәрсә, мине көләсеңме әллә? Мин бит алар турында бөтен информацияларны җыйдым. Я Худам. Сюрприз бу коллектива, бу коллективта 12 кыз. Кая кызлар шунда? Кәрим, әйдә бала эшлибез. Мин докладыңны үзем укып чыгам. Әлге сәхнәне безнең кызларыбызга тапшырабыз. Ярый, хөрмәтле дуслар, алкышлар белән каршыгыз. Сәхнәдә сюрприз бу коллективы. Йөгереп кенә буе арыгынсың инде.
Номинация «Конферанс», средняя группа номер 12, Юсупова Амина, город Арск. Часто ли вас посещает вдохновение? Мне кажется, порой не так-то просто ответить на этот вопрос. Оно как ветер. Не видишь, а чувствуешь. Добрый день, дорогие друзья и многоуважаемое жюри. У каждого творца свои источники вдохновения. Например, для великого татарского поэта Габдуллы Тукая это была его деревня Карлай, что находится в моем родном Арском районе. Великий татарский певец Ильхам Шакиров, кстати, Ильхам с татарского и есть вдохновение, не переставал восхищаться невероятными пейзажами и заслушивался пением соловьев. А вот Аиду Рамазановну, руководителя хореографического коллектива «Аллегро», вот уже на протяжении 23 лет вдохновляют ее дети. И как она шутит, у Ильхама нет расписания. И вот сейчас бодро, весело, живо, именно так с итальянского переводится название коллектива «Аллегро». Ребята выйдут на эту сцену с танцем «Утреннее вдохновение». Уверена, этот танец не оставит никого равнодушным и вдохновит вас на высокую оценку. Хореографический коллектив «Аллегро», город Арск. Встречайте! Хореография средняя группа номер 7.
Номинация «Конферанс» старшая группа номер 1 Фаттахова Айгуль, Халиуллин Ислам, город Арск. Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар, кунаклар, жюри әгъзалары. Ассаламу алейкум. Хәзер сезнең алдыгызга тәкъдим итәчәк коллективның исеме борынгы Казан ханлыгына барып тоташа. Ул милләт анасы, татарның йөзек кашы, халкыбызның горур ханбикәсе исемен йөртә. Ислам, менә ничек уйлыйсың? Ни өчен әлеге коллектив шундый үзенчәлекле исем астында чыгыш ясый икән? Коллектив тагыл кызлар булгангадыр инде? Юк, белмәдең. Казан кирмәне буйлап экскурсиядә йөргәндә, шунда урнашкан манара турындагы риваять аларга шул кадәр нык тәэсир итә. Димәк, ханбикәнең исемен сәхнәләрдә яңгыратып, мәңгеләштерү өчен алар үзләренә шундый исем сайлаганнар. Каршы алыгыз, сәхнәдә Сөембикә бию ансамбле. Җитәкчесе Илхамия Гыйләҗиева. Номинация «Конферанс». Младшая группа номер 20 Ханафиева Далиля, Тюличи. Ну как вы тут без меня? Ждали? Спасибо. Ой, совсем забыла. Внимание! Я тут недавно узнала, что, оказывается, танцы снимают стресс, напряжение ума и тела. Вот думаю, почему бы мне сегодня не стать вашим доктором
и прописать вам рецептик. Я чувствую, как вы сильно напряжены. Вам срочно требуется доза счастья. И я даже знаю, где ее взять. Ну что ж, записывайте. Хореографический коллектив Ешлек. Уважаемые пассажиры, наш самолет произвел посадку в аэропорту Республики Татарстан в городе Казань. Номер 10. Хореографический коллектив «Экспромт», Сабинский район, село Шамардан. Копқа түбінде.
Номинация «Конферанс». Младшая группа номер 21. Галимбеков Камиль, Галимбеков Айбулат, Тюлечинский район. Hörmətli tamaşaçılar, hayırlı gün. Sizə qonaq işləmləgən yuy, tləşik itləgən. Bir tuğan Kamil ham Aybulat Galimbekovlar. Yeniden sizning bilan Sazvezdi Yıldızıq səhnəsində birgə. Баяу абай бүгінше класқа оқуға кірді. Әмин садикта қалдым. Сен бит мені марттан қалмайсың. Мәктәпкә дә килеп җитәрсең әле. Ава билса, тагын. Ярар, күп сөйләшмик. Без бит монда номер игълан итәргә чыктык. Анысы, ләкин мин эсемдә бер ел буе дип килгән яукларны кая куйым соң? Сөйлисем киләм, синең сүзең бетмәс ул. Абай, беләсең килсә, миннән дә күбрәк сөйләүчеләр бар. Эстәгә кем? Кем булсын? Ана басып торалар. Шулпан бию коллективы кызлары. Аларны тыңлап, колагым ага беттем. Кызлар инде Айбулат. Алар әле бию телендә дә менә дигән итеп сөйләшә беләләр. Кечкенә адымнар белән алга. Карсагыз сәхнәдә Шулпан бию коллективы. Номер 11. Композиция «Дело было вечером».
Номинация конференц «Средняя группа» номер 17. Каримов Саид, Тюлечинский район. Хайырлы көн, дуслар! Мин сезнең каршыгызга бик матур, искиткеч талантлы, кызлардан гына торган бию төркемен чакырасым килә. Тик сәхнәне кызларга тапшырганчы, сезнең фикерне белим әле. Игътибар иткәнегез бар микән? Бәйгеләрдә күпчелек кызлардан гына торган бию төркемнәре чыгыш ясый. Нишләптер малайлар бию сәнгатен үз итми димме соң? Безнең бию төркеменең җитәкчесе Зилә Апабаева бию сәнгате ул бик авыр хезмәт. Бию элементларын тиешенчә җиренә җиткереп башкарырга егетләрнең сабырлыгы җитеп бетми ди. Әйе, биюче булу бик ансат түгел, дуслар. Биюче булыр өчен кырычтай нык сәламәтлек, матур гәүдә, шибәр йөз һәм зирәк зиһен кирәк. Әйе, уйланырга урын бар биредә. Бу проблеманы ничек тә чишәргә иде бит. Кызларга да малайлар белән бию күңелрәк булыр дип уйлыйм. Без бит кайчандыр бөтен дөнья халыкара басып алкышлаган Рудольф Нуриевның милләттәшләре егетләр. Килешми безгә кызларны ялгыз битү. Хәзер Теләче районының иң чибәр, зифа гәүдәле һәм үтә талантлы кызларын берләштергән сюрприз бию төркемен сәхнәгә чакырам. Алыштыргысыз җитәкчеләре Зилә Апабаева. Номер 12. Композиция «Таң атканда».
җитәкчеләргә әйдәгез тагы бер кат сюрприз битәркәмен алкышлап китик әле. Барлык төп очышларны кешеләр инде күптән ясаган. Ә хәзер ул аларны куллануның яңа юлларын таба. Менә минем түгәрәк башымда бу очышлар безнең өчен барысы да файдалымы соң дигән сорау туа. Әлбәттә, без, яшьләр, заманча гаджетлар белән бик актив кулланабыз. Нинди генә сорау тумасын, шунда ук интернет челтәре аша җавап эзлибез. Тик безне шушы уңайлыклар бер-беребездән ерак итә түгелме соң? Без дуслар, туганнар белән бик сирәк очрашабыз. Кәрәзле телефоннар аша гына аралашабыз. Уку йортларында онлайн укыйбыз. Әлбәттә, бу аралашу бер яктан караганда безнең өчен бик уңайлы. Без бит хәзер күз алдына да китерә алмыйбыз. Ничек соң без элек кәрәзле телефоннардан башка яши алганбыз икән? Тик кәрәзле телефон, күзләр җылысын, елмаюны, күрешеп сөйләшү рәхәтен тулысы белән биреп бетерә аламы соң? Юк. Мин бүген йолдызлыкта үземнең күптәнге танышларым ул чәчәк бию төркеме белән очраштым. Бу шундый зур бәхет, дуслар. Әйтеп кенә дә бетергесез хисләр кичердем мин бу очрашудан. Шушы хисләр белән сезнең белән дә бүлешәсем килә. Мин аларны сәхнәгә чакырам. Һәм аларның елмаюлары, матур биюләре сезнең дә күңелегезгә хуш килер дип уйлыйм. Каршы алыгыз. Номер 13. Композиция «Зәңгәр шәл». Güllerinde alırız, kumlarımız yakınmış, şataşımız oynab alırız. Onlarında alırız, güllerinde alırız, kumlarımız yakınmış, şataşımız oynab alırız. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. На сцене участники номинации «Конферанс. Средняя группа». Номер 21. Мифтахов Мулланур, Ханафиев Адель. Әссәламәгә
дусларым. Рәхмәт сюрприз үрнә бию коллективы. Миңа бик ошады. Рәхмәт Оучачай үрнә бию коллективы. Миңа бик ошады. Супер. Ә сиңа, Адель? Миңа композиция караганда кызлар күбрәк ошады. Борын астынны сырт. Ярар инде. Муланур, әйдә бәхәсләшәбез. Синеке шул булыр инде. Нәрсә, ничек? Ни өчен бәхәсләшәбез? Син мине башлап тыңлап бетер. Әйдә, сәхнә артына чыгабыз да кызлар белән танышабыз. Кем күбрәк кыз белән таныша, шул бәхәстә откан була. Ярар бәхәсләштек ди. Ярар мин оттым ди. Шуннан. Нәрсә шуннан? Ул танышкан кызлар белән мин ни эшлим? Алар күп, мин бер үзем. Нишлим дип тора? Нишлисен? Дуслашасың? Йолдызлыкта табылган дуслар иң шәп дуслар була. Башта ук шулай диләр аны. Әйдә, бәхәстә атып күрсәтәм. Тукта, кем атагы номерны игълан итә? Кызлар дигәч, бөтенләй баштан чыгып киткән. Әйдә, бик матур иттереп чакырыйк. Тамашачыларны нисе китсен. Синең авыздан бит. Просто чакырабыз аларны и все әйтәбез. Ярар. Ал канат бию коллективы. Второй текст. Друзья, у нас снова второй выход. Номер 21. Мифтахов Муланур и Ханафиев Адель, Атнинский район. Просто беренче сүзләрне әйт инде и все. Әфәрин кызлар, безгә бик ошады. Супер. Әйт шул сүзләрне кайчан типа әйтеле Адель Әйтеле Адель, егетләр өчен иң кирәге нәрсә? Матурлыкмы, әллә акылмы? Минемчә икесе дә. Юк инде син нәрсәгә ул матурлык егетләргә? Әнә, кызларга кирәк ул. Ямсыз бу да әйбәт түгел бит инде. Минем әтием әйтә, ир-егет маймылдан әз генә матуррак булса, шул җиткән ди. Белмим. Бер дә алай кытсыз буласы килеп тормый. Кызлар кызгарлык матур буласы килә. Ярар, син матур бул, мин акыллы булам. Синең белән бәхәсләшеп торып, сәхнәгә нигә чыкканым да онытып язган бит. Унутады. Беләсең килсә, менә хәзер без чакырачак бию коллективы кызлары. Бик матур да, акыллы да, һәм гаҗәеп талантлылар да. Алайса, әйдә тизрәк сәхнәгә чакырыйк үзләрен. Сәхнәдә Алканат бию коллективы. Әллиләү. Җитәкчесе Булат Марат улы Бариев. Каршылыгыз. Hallilau günnayim da ballilau günnayim. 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 Ballilau günnayim. Hallilau günnayim da ballilau günnayim.
Переходим к номинации «Хореография старшая группа». Номер 1. Ансамбль народного танца «Талисман», город Арск. Яшлярь. Номинация «Конферанс. Младшая группа» номер 16. Галиуллин Альмир, Тюльчинский район. Исәнмесез, кадерле дусларым. Таныш булык, Альмир исемле булам. Минем бабай белән әти, улым Мишәдә туган. Әби белән әни без килен булып килгәннәр. Бәлки килмәсләр дә иде. Без туасын белгәннәр. Ай үсәсен, көн үсәмен, сеңлем Айсинә белән. Мәктәптә укыйм хәзер, шуңа бик күпне беләм. Бик яратам әтиемне, әниемне яратам. Сеңлем белән миңа карап, Синдә Мансур бабам, җырлыйм да мин, бием дә мин, шигырьләр сөйли беләм. Сезгә дә сөйләрмен әле, аларны берәм-берәм. Ә бүгенгә җитеп торыр, күп сөйләсәм күз тияр. Мине тыңлаучы кешеләр күп сөйләшә бүдләр. Әйтсәләр. Ә мин хәзер сәхнәгә Арша кызын Губаева Ясминаны чакырам. Көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Вокал-соло «Первая младшая группа» номер 10. Композиция «Гармонист Тимошка».
сидим и поем обо всем на свете, о цветах, о весне и о любви. Посмотри мне в глаза, мой дружок Тимоша, крепче дружбы, чем наши не найти. Посмотри мне в глаза, мой дружок Тимоша, крепче дружбы, чем наши не найти. Золотые планочки, звонкий голосок, песни пой и пляши с пятки на носок. Золотые планочки, девица краса, песни пой и пляши, русская душа. Золотые планочки, звонкий голосок, песни пой и пляши с пятки на носок. Золотые планочки, девица краса, песни пой и пляши, русская душа. Песни пой и пляши, русская душа. Номинация конференц «Средняя группа» номер 8. Гаптельбаров Ранель, Арск. Добрый день, дорогие друзья, дамы и господа, леди и джентльмены. Моя работа — создавать хорошее настроение людям. Но я думаю, вы со мной согласитесь, что в основном хорошее настроение зависит от нас самих. Так давайте же создадим хорошее праздничное настроение. Самое главное средство для этого — дать необыкновенный концерт. Почему необыкновенный, спросите вы меня? Потому что в обыкновенном концерте зрители — это зрители, а артисты, соответственно, артисты. А в нашем фестивале все зрители и артисты. Вот многие думают, что зрителям быть просто. Но не хочу вас огорчать. Но это не так. Артисты говорят, чтобы дать хороший концерт, нужно, чтобы в зале сидели хорошие, доброжелательные, яркие зрители. Так давайте же это проверим. И встретим нашего следующего артиста бурными аплодисментами. Встречайте, Рамиль Ахмедзянов! Жырла деп айтасыз, сізге нендей жыр керек. Жырла деп айтасыз, сізге нендей жыр керек. Эй, сізге нендей жыр керек. Ой, жаны, вай жаны, сізге нендей жыр керек. Сіздің үшін жырларға сандуғаш тілек керек. Ой, жаны, вай жаны, сандуғаш тілек керек. Ufaqadın yıllarının bağanaları şırşı, ufaqadın yıllarının bağanaları şırşı. Ey bağanaları şırşı, ay canı vay canı bağanaları şırşı. Başlarına mınlar düşse sizde bulursa jırşı, ay canı vay canı sizde bulursa jırşı. Qara o'tlarga kerak. Jir bilmagan, jir siymagan bizni
Номинация «Конферанс. Младшая группа номер 10». Махмутова Ильвина, город Арск. Ой, дуслар, минем белән бер кызык хәл булды бит әле. Монда килгәндә бер малайга күзем төште. Йоклайды, дөресрәге гармонына игътибар иттем. Мин бәләкәй чакта ук бабаем мине гармонында уйнап, биетте, җырлатты иде. Шуңа күрә бу уен коралын мин беләм. Тик беләсезме, ни булды, дуслар? Мин шушы малай белән танышым дигәндә, аның янында утыручы бер кыз шулай итеп миңа карады. Мин бит нинди кирәк беләсең дип кенә сорыйсы идем. Эх, без кызлар, шуны инде. Тик борчылмагыз, без Валерий белән сөйләштек. Ул гармонистын бер кемгә бирмим дисә дә, бәлки икенче елга икебез җырларга да чыгарбыз әле. Ансын карарбыз. Ә хәзер сәхнәдә Валерий Иванова. Номер 12. «Гармонь моя». На гармошинку, да на двухрядку я сирени положу, а веселее играть сегодня гармонисту накажу. Гармонь моя, да гвоздички, веселей играй, мой Ванюшечка. Ой, играй, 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 уголочки подпевай, веселей играй, мой Ванюшечка. Кудри вились, завивались и ложились да на плечо возорного гармониста. Я влюбилась горячо. Гармонь моя, да гвоздички, веселей играй, мой Ванюшечка. Ой, играй, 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 уголочки подпевай, веселей играй, мой Ванюшечка. Гармонь моя, да гвоздички, веселей играй, мой Ванюшечка. Ой, играй, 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 уголочки подпевай, веселей играй, мой Ванюшечка. Ой, девочки. Номинация «Конферанс. Средняя группа номер 13». Сабиров Ильяс, Арск. Дуслар, нишлә без һаман да нидер көтәбез икән? Җәй җиттеме, тизрәк мәктәпкә укырга барасы килә башлый. Көз җиткәч, кар явуын көтәбез. Имеш, кыш көне бөтен җир ап-ак, таудан чана шуасың. Шаңгыда йөрисең. Әле әгәрдә яхшы ел булса,
30 градуслы салкыннарда мәктәпкә бармаска да була. Кыш кына җиткәч, ни эшлибез? Тизрәк яз җитүен телибез. Карлар эреп, яшел ширәм чыгып, бар дөнья уянуын көтәбез. Яз көне тиз генә тырышып укыйсың да, җәйге каникулларда җитә. Күрәсезме? Без һаман нидер көтәбез. Әле генә мәктәпкә барасы килгән иде, хәзер инде каникуллар дип сөйли башладым. Нигә шундый уйлар килде дисезме? Әле генә сәхнә артында Адель белән сөйләшеп торган идек. Ул да менә язны, алмагачлар чәчәк атуын сагынам ди. Ярар, инде күп калмады дип юаттым үзен. Тик ул һаман тышана алмый әле. Шул турда татар халык җырын сузып җибәрде. Хәзер үзегез дә аңларсыз, сәхнәдә Адель Әхмәтгалиев. Номинация «Конферанс», младшая группа номер 11, Гизатов Амир, Кутусова Саида, город Арск. Добрый день, друзья! Друзья, мы с большим удовольствием и великой радостью приветствуем вас на фестивале созвездия Юрдозрок. Вы знаете, мы всегда очень переживаем перед выходом на сцену. Поэтому сейчас мы долго совещались, спорили, кто должен выйти на сцену следующим. И вот в результате этого вздора мы решили, что продолжить выступление самый веселый, самый молодой и самый красивый участник. И вот я перед вами. Да что вы смеетесь? Вы других не видели. И что же привело нас сюда? Хочется открыть вам маленькую тайну. Нас привела сюда песня. Не помню, кто сказал. Нам песни строить и жить помогает. И кто-то ему справедливо заметил. Она как лук зовет и ведет. От тебя лично я могу добавить еще, что меня сюда привела моя семья. Безусловно, Сайде, тот, у кого есть семья, никогда и нигде не попадет.
Амир, а ты знаешь, 2024 год объявлен годом семьи в России. Семья – это дом. Семья – это счастье. Семья – наше все. Детский садик – это тоже большая семья. Там ценят дружбу, добрые отношения и чуткость. Встречайте на сцене Сайфуллин Расуль. Песня «Солдат молоденький». Зеленый цвет у наших трав некошенных, и у лесов шумящих сотни лет. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, у гимнастерки тот же цвет. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, у гимнастерки тот же цвет. Шагает строй лесами перелесками, его почти не видно за листвой. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, стрелковый роты рядовой. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, стрелковый роты рядовой. Провожают воинов красавицы, береза белых выстроился ряд. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, березки вслед тебе глядят. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, березки вслед тебе глядят. Зеленый цвет у наших трав некошенных, а лес могучий, полон тишины. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, защитник мирной стороны. Солдат молоденький, ты лодке новенькой, защитник мирной стороны. Амир, как легко и красиво выступают участники. Кажется, умеешь петь. Выходи на сцену и пой. Любой может. Кое-как слова выучу, костюм надел и смело вперед иди на сцену. Сайде, это только так кажется, сколько музыки надо, чтобы сюда выйти, ведь у взрослых коленки трясутся. А что говорит про юных артистов? Согласна, Амир. Созвездие за талант – это территория, где свои таланты демонстрируют обычные люди. Амир, главное условие для участия – талант. Амир, а я вчера звезды на небе считала. Ну и как получилось? Много насчитала. Достаточно считала и сбилась. А как думаешь, сколько на небе звезд? Ну не знаю, тысячи, миллионы, наверное. Такие вопросы астрономам надо задавать. Они смотрят на звезды через мощные телескопы. Сегодня на этой сцене зажигается не одна звезда, а целый звездопад новых талантов. Итак, встречайте на сцене Гарифуллина Диана. Песня «Раз ладошка, два ладошка». Номинация «Конферанс. Младшая группа номер 14. Гайнуддинова Ралина. Сабинский район». Исәнмесез, мөхтәрәм дуслар. Йолдызлык сәхнәсенә чыгуыма мин шулкадәр шат. Белсәгез иде,
Мин генә түгел, бөтен гаилә без белән сөендек. Бер уңайдан әйткәндә, бик сәләтле гаиләдән мин. Абыем бий, әти гармунда уйный. Әни әтинең нервысында оста уйный. Мин матур итеп сөйлим. Әллә нәрсә уйламагыз тагын. Чынлап, шулайдыр инде. Әбием алдамас, ул шулай ди. Ул миңа син безнең гаиләнең горурлыгы ди. Сөенәм инде шуңа. Менә тиздән сәхнәгә чыгачак кызыбыз да үз гаиләсенең горурлыгыдыр мөгаен. Бик матур итеп җырлый. Әйдәгез, тыңлап карыйк әле. Сәхнәбез түренә Диана Гарифуллинаны чакырабыз. Я на сцену выхожу, зала страха не вижу. Вам легко смотреть из зала, как на сцене я дрожу. Ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя хореограф расскажет, не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что звезда. Лесен нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что звезда. Лесен нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Нотки скачут не туда, слов не помню иногда. Наша тетя вокалистка говорит, что не беда. Если все во мне поет, песня будет в оборот. Ну а то, что я малышка, этот возраст пройдет. Раз ладошка, два ладошка, я пока что звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Номинация «Конферанс. Младшая группа номер 13». Каримулин Амирхан, Хадиева Зифа, Сабинский район. Зифа, беләсеңме, миңа бүген бер яңалык әйттеләр. Нәрсәсең ул? Миңа да әйт инде. Беләсеңме, монда бер гыл булмый. Бу бик зур дәрәҗә. Аны бөтен кеше дә булдыра алмый. Әйт инде, әйт тизрәк. Ярый, әйтсәм әйтим инде. Без бүген концерт алып барабыз. Кайда алып барачакбыз без аны? Ераккамы? Эй, бу кызларны, бер кайда алып бармыйбыз. Зифа концерт бит урманда була. Ай. Без нишләргә тиеш булабыз соң? Без концертта катнашучыларны шыгы матур итеп җырлый. Зөлфия Зиннурова яки бии Альбина Муракҗанова дип әйтергә тиеш. Аңладыңмы? Ярый, аңладым, Амирхан. Хәзер концертны башлыйбызмы? Башлыйбыз. Сәхнәгә Бариева Арина җыр чакырабыз. Рәхим итегез. Номер 16.
забота, как нарядить меня. Закончились помада, румяна и духи, и я не знаю права, как мне во двор идти. Я модница, модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, папина звезда. Я модница, модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, папина звезда. Надела я сережки, браслеты и кольцо, на шпильках босоножки и вышла на крыльцо. Мальчишки и девчонки стоят, разинув рот, и слышу я вдогонку: красавица идет. Я модница, модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, папина звезда. Я модница, модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, папина звезда. И вот на день рождения всех папа удивил, и вместо украшений мне книжку подарил. Подумав, я решила, что научусь читать, ведь мало быть красивой, хочу я умной стать. Я модница, модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, папина звезда. Я модница, модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, папина звезда. Я модница, модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, папина звезда. Я маленькая модница, папина звезда. Да-да! Номинация «Конферанс». Старшая группа номер 3. Кашапов и Люзар. Сабинский район. Добрый день, дорогие друзья! А сегодня я вам хочу рассказать про популярного героя и символа Союзмультфильма. А вы сможете угадать, о ком же идет речь? Ну? Ну? Кто-кто? Ну, с большими такими ушами. Ну, конечно, Чебурашка, конечно, Чебурашка. А вы о нем что-нибудь знаете? А? Ну, тогда слушайте. Чебурашка – это неведомое существо, которое пришло к нам из тропиков. Он был впервые придуман Эдуардом Успенским и нарисован Леонидом Шварцманом в 1968 году. Чебурашка – существо фантастическое! У него большие обезьяньи уши, маленькое круглое личико и почти незаметный хвостик. А знаете ли вы, что Чебурашку во всех его приключениях сопровождал крокодил Гена? А? Знаете? Так, а вот вам еще одна загадка. Из тропиков к нам пришел... Ну, конечно, Чебурашка! Слова Эдуарда Успенского, музыка Владимира Шаинского, песенка «Чебурашки». Исполняет песню сам Чебурашка, наша очаровашка Гатарова Диляра. Встречайте! Я был когда-то странной игрушкой безымянной, которой в магазине никто не подойдет. Теперь я Чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Теперь я Чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Мне не везло сначала, и часто так бывало. Ко мне на день рождения никто не приходил.
Ну что, друзья, вам понравилось? Лично мне очень понравилось. Перед вами выступала Гаттарова Диляра с песней «Чебурашки». Аплодисменты! Что такое Родина? Родина есть у каждого человека. Родина – это то место, где человек родился и вырос. А знаете ли вы, что наша с вами Россия – самая крупная страна в мире? В нашей России есть множество красивых мест, связанных с природой. Здесь и великие вершины гор, узкие широкие земли, и глубочайшие реки и озера. Впрочем, знаете, зачем я вам это все рассказываю? Следующая наша участница, наша красавица, расскажет вам о нашей России во всех подробностях. Встречайте на сцене Байкова Диляра с песней «Росиночка, Россия». Простите, Байкова Иделия с песней «Росиночка, Россия». Много разных танцев есть, но от русской пляски никому не лечь и сесть, пляжи без опаски. Голубые небеса, где в ополе роса. Росиночка, Россия, похожие слова. Росиночка, Россия, высокая трава. Росиночка, Россия, широкие края. Росиночка, Россия, родная ты моя. Росиночка, Россия, родная ты моя. Много разных песен есть, но от русской песни в небо хочется залезть и плясать хоть трести. Пляжи девичья коса, где в ополе роса. Росиночка, Россия, похожие слова. Росиночка, Россия, высокая трава. Росиночка, Россия, широкие края. Росиночка, Россия, родная ты моя. Росиночка, Россия, родная ты моя. Росиночка, Россия, похожие слова. Росиночка, Россия, высокая трава. Росиночка, Россия, широкие края. Росиночка, Россия, родная ты моя. Росиночка, Россия, родная ты моя. Росиночка, Россия, похожие слова. Росиночка, Россия, высокая трава. Росиночка, Россия, широкие края. Росиночка, Россия, родная ты моя. Росиночка, Россия, родная ты моя. Номер 19. Мухаммедшин Камиль, Тюлечинский район. Без ауыл егетләре. Нинди отыр яуыбыз, бізден сәлем алығыз. Сізні ойлап жануар атып жыруа берген чоғыбыз. Сізні ойлап жануар атып жыруа берген чоғыбыз. Таңдар мұң көрітлері, yok біздің кібітлері. Қызуат көрсін әнәнді буа біз ауыл егітлері. Қызуат көрсін әнәнді буа біз
шуа үскәннәр, ай үскәннәр, гөл үскәннәр, мин киләсе көткәннәр, ай үскәннәр, гөл үскәннәр, мин киләсе көткәннәр. Таргармын күрекләре, юк безнең кеүекләре, кызлар күрсен әнәнди була без алу егетләре, кызлар күрсен әнәнди була без алу егетләре. Мондый матур чибәр затлар башка җирдә юк инде. Бер күрүгә шул хәтерле яратмыйлар бит инде. Бер күрүгә шул хәтерле яратмыйлар бит инде. Таргармын күрекләре, юк безнең кебекләре. Кызлар күрсен әнәнди була без алу егетләре. Кызлар күрсен әнәнди була без алу егетләре. Матур ягыбыз, бездән сәлам алыгыз. Сезне уйлап җанвар аттап җырлап биргән чагыбыз. Сезне уйлап җанвар аттап җырлап биргән чагыбыз. Таргармын күрекләре, юк безнең кебекләре. Кызлар күрсен әнәнди була без алу егетләре. Кызлар күрсен әнәнди була без алу егетләре. Номер 20. Султанов Султан, Тюлечинский район. Каляпуш. Уңган малай булганга, үтәгәнгә барышны, бүләк китә тием, бик матур кәләпүше, кәләпүшем кәләпүр, бизәгемдә барае, киеп куйсам сыкланалар, мин бит татар малае. Кәләпүшем кәләпүр, бизәгемдә барае, киеп куйсам сыкланалар, мин бит татар малае. Кәләпүшем шигелгән, кояшта җем-җем килә. Ул минем горурлыгым, аны һәп татар белә. Кәләпүшем кәләпүр, бизәгемдә барае, киеп куйсам сыкланалар, мин бит татар малае. Кәләпүшем кәләпүр, бизәгемдә барае, киеп куйсам сыкланалар, мин бит татар малае. Кәләпүшем киемдә көн саен дуа-куак, сөйләшәсе милләтем, мин дә бәхетле булам. Кәләпүшем кәләпүр, бизәгемдә барае, киеп куйсам сыкланалар, мин бит татар малае. Кәләпүшем кәләпүр, бизәгемдә барае, киеп куйсам сыкланалар, мин бит татар малае. Киеп куйсам сыкланалар, мин бит татар малае. 21 номера в данной номинации не будет. Номер 22. Гумарова Азалия, Атнинский район. Бейрем бугын. Күзләреңде күңеле, барда көле сан бүген. Күктә кояш елмая, ясыра алмый саклыгын. Тып-тып тама тамчылап, җырлап бәйрәм киенә. Бәйрәм бүген бәйрәм дип, тамчылар да сөенә. Тып-тып тама тамчылап, җырлап бәйрәм киенә. Бәйрәм бүген бәйрәм дип,
olsa bugün Gökte kıyas yılmaya Yesir almay sotlığın Tıp tıp dama tamçılar Cırla beylem kine Beylem bugün beylem deyip Tamçılar deşine Tıp tıp dama tamçılar Cırla beylem kine Beylem bugün beylem deyip Tamçılar deşine Beylem bugün beylem deyip Tamçılar deşine Номинация «Конферанс», средняя группа номер 20, Галевиева Алия, Шарафиев Раяз, Атнинский район. Азалия Гумерова. Рәхмәт сиңа. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Сәлам, дуслар. Раяз, ничексең минем кыяфәт? Авыл кызы булуым бик чәчрәп тормыймы? Чәчрәп торса нишли? Шәһәрләрдән кулышасы килми бит. Син кылышмыйсың, уздырасың. Бу комплиментмы әллә? Бу аяусыз чын барлык, Алия. Эй, табышмаклар белән сөйләшмәсә, Раяз булмый инде ул. Бер нинди дә табышмак юк. Үзең уйлап кара. Син Этнеда авылда яшисең, бассейнда йөзәсең, сәнгать мәктәбендә укыйсың, телевидение йолдызына әйләнеп барасың, әле җитмәсә бүкләрдә утырмыйсың, газлы шәһәр каусы суламыйсың. Менә вәт. Мин сине тыңлап тордым да, үземә кызыгып куйдым. Бигрәк бәхетле икән мин. Әлбәттә, үз туган җирендә яшәгән кеше һәр чак бәхетле була ул. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбызның да язмышы бәхетле булачак. Ул да туган ягында яшәп җырлый бит. Мондый бәхетле җырчыны тамашачыларга да күрсәтик әле. Бик рәхәтләнеп каршы алыгыз сәхнәдә Камилә Захидуллина алтын балык җыры белән җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Альбина Фердинанд кызы Зайнуллина. Камилә үзе тик тормыш, шаян, шук, җырларга һәм биергә ярата. Сәхнә синеке, Камилә! Уйны суда, алтын балык, уйнышыма алтынланып, әлләйдә минем белән, уйны шулай алтын балык, әлләйдә минем белән, уйны шулай алтын балык. La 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 la, la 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 la, алтын балык. La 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 la, la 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 la, алтын балык. Уйны суда, алтын балык. Нигә шулай уйный икән, әллә инде минем белән, сөйләшергә уйлыйм икән. Алтын балык, дустыма баш алып, алтын балык. Barış alıp altın balık. Tarararam, tararam, tararam, tarararam, tararam, tarararam, tararam, tararam, tarararam, tararam. Uynu suda, алтын балык. Миңа карап әйтән идер.
алып, алтын балык. Тарарарарам, тарарам, тарарам. Тарарарарам, тарарам. Тарарарарам, тарарам, тарарам. Тарарарарам, тарарам. Алтын балык. Әфәрин, Камилә! Рәхмәт, Камилә, үзен дә матур, җырын да матур. Рая, син беләсеңме, минем кебекләр турында сирәк экземпляр диләр. Ни диләр? Дөньяда синең кебек кызлар муеннан. Алия исемле кызларды. Буарлык. И, һаман аңламадың. Әбиле-бабайлы гаиләдә яшәүчеләр күпме бүгенге көндә? Бар. Әмма күп түгел. Шулай булгач, мин бик сирәк эшләүче хәзинә бит инде. Әби бабай белән бер өйдә яшәүнең начарлыклары да бар инде аның. Берәр кыек эшең килеп чыкса, әти белән әни генә түгел, әби белән бабайың да кирәгенә бирәчәк. Син гел киргә сукалыйсың. Әби бабай белән яшәү бик рәхәт бит ул. Мактауны да, иркәләүне дә, яратуны да икегә тапкырлы син. Начармы бу? Начар түгел. Бу бик әйбәт. Менә шулай, Раяз. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз да бик матур гаиләдә үсә. Шуңа аны җырлары да матур, уңышлары да күп. Әйдә, үзен сәхнәгә чакырыйк әле. Тамашачылар да бер ләззәтләнсен. Сәхнәдә Низамов Альберт. Малайлар гына димәгез җыры белән. Җитәкчесе Абдуллина Ләйлә Рөстәм кызы. Каршы алыйк, дуслар! Başımda kışkırıp jörlap birem Kız dostlarım karşında Mallaylar gana demegiz Biz bulaşak erlerde Minna kimlerge kalışak İlgileşik günlerde Mallaylar gana demegiz Biz bulaşak erlerde Minna kimlerge kalışak İlgileşik günlerde Minna kimlerge kalışak İlgileşik günlerde Minna kimlerge kalışak Номер 25. Асатова Асель, Арский район. Модница.
браслеты и кольцо, на шпильках босоножки, я вышла на крыльцо. Мальчишки и девчонки стоят разинув рот, и слышу я вдогонку, красавица идет. Я модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, я папина беда. Я модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, я папина беда. И вот один рождения всех папа удивил, и вместо украшения мне книжку подарил. Подумав, я решила, что научусь читать, ведь мало быть красивой, хочу я умной стать. Я модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, я папина беда. Я модница, взгляните на меня. Я маленькая модница, я папина беда. Я маленькая модница, я папина беда. Я маленькая модница, я папина звезда. Я маленькая модница, я папина звезда. Да-да. Участники номинации «Вокал-соло» первой младшей группы завершили свои выступления. Номинация «Конферанс», средняя группа, номер 9, Валиев Гаяс, город Арск. Компьютерымнан қашырып, қайтардылар ауылға. Экрансыз нишек тұрырмын? Туры келер ауырға. Ауылда юқ интернет деп язған, интернетсіз ауылға қайтқан шәһәр малайы турында Йылдыз Шәрәпова. Мин үзем авыл малайы Вәлиев Гаяз Ниязулы. Сер итеп кенә әйтәм, минем авылда интернет бар. Әйтегез әле миңа, сез интернет белән кулланасызмы? Кулланасыз. Шулай бит. Шулай шу менә. Аннан башка тормышыбызны күз алдына да китерә алмыйбыз. Хәзер сезнең каршыгызга чыгачак Сөмбел дә интернет белән бик актив куллана икән. Ул аннан эчтәлекле мәгънәле җырлар, дәртле бию хәрәкәтләре, стильле образлар эзлим дип әйтә. Кечкенә генә булса да, вокал өлкәсендә ныклы адымнарын ясап килә Сөмбел. Халыкара фестиваль конкурсларда дәрәҗәле урыннар яулый. Сезнең каршыгызда минем фамилиядәшем Сөмбел Вәлиева. Татар халык җыры Сандугач Күгәрчен. Каршы алыгыз! Вокал-соло, вторая младшая группа, номер 21.
Номер 22. Кудусова Марьям, город Арск. Баламишкин. Qozon bozoridan oldim kumush qoshi bog'dag'im. Qozon bozoridan oldim kumush qoshi bog'dag'im. Balki rahat kunlar bo'lur bilib bo'lmay aldag'im. Balki rahat kunlar bo'lur bilib bo'lmay aldag'im. Qozon uramlari tashonda chechmilar ashoq. Qozon uramlari tashonda chechmilar ashoq. Terli biz terli yoqlarga taraldik ta adashdik. Terli biz terli yoqlarga taraldik ta adashdik. Qozon buylarında yirgen çoklarını sağınırsın. Qozon buylarında yirgen çoklarını sağınırsın. Übbağırım kilme yakın otıma qabınırsın. Übbağırım kilme yakın otıma qabınırsın. Oyna dostum garmonini biz jırlagın kuylarga. Oyna dostum garmonini biz jırlagın kuylarga. Siz oynagın biz jırlagın qolsin sog'nib siylarga. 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 Номер 23. Хакимуллина Лиана, город Арск. Тоган килсин. Нурлы жай. Раз. Min jay qizin aslı jiylar bilan Jay ilindən sizga keldim. Bulunarda o'sgan shashaklardan Taqiyalar urib keldim. Bizda bik ozgina bo'ldin ketma jay, ketma jay. Xatfa bulunarda ming suv etma jay. Ilgirmishani qolganman, man suylarni dolganman. Senda tuygancha o'ynab turman jay. Bizda bik ozgina bo'ldin ketma jay, ketma jay. Xatfa bulunarda ming suv etma jay. Ilgirmishani qolganman, man suylarni dolganman. Senda tuygancha o'ynab turman jay. Allı-gülli köpelekler bilen Gülden gülge konup yerden Dulqalanıp
Уважаемые конкурсанты, уважаемые педагоги, уважаемые родители. У нас еще осталось 84 номера. И учитывая то, что сегодня еще и второй тур, поэтому мы очень рады большому количеству участников. Действительно, от всей души очень приятно видеть, что наш конкурс ширится и растет. Но просто физически в состоянии, чтобы вас хотя бы отпустить не за полночь, мы будем вынуждены, начиная вот со следующего выступающего, слушать 2 куплета. Пойдите, так сказать, в положение. Спасибо за понимание. Продолжаем. Большое спасибо. Мы продолжаем. Номер 25. Гатаулин Камиль, Арский район. Эйда гармун, уйна. Гармуныңны ал кулыңа, бар телләрең шыңласын. Әйдәле безнең күңелләр сандугачтай маңлансын. Уйна, әйдә, әйдә, уйна, күрекләрең тартылсын. Сатлыкларың балкысын, сагышларың басылсын. Уйна, әйдә, әйдә, уйна, күрекләрең тартылсын. Сатлыкларың балкысын, сагышларың басылсын. Кемнәр генә уйлап тапкан көмеш теләрең аның, сандугачлар сайра торган ишетәм авыл моңын. Уйна, әйдә, әйдә, уйна, күрекләрең тартылсын. Сатлыкларың балкысын, сагышларың басылсын. Уйна, әйдә, әйдә, уйна, күрекләрең тартылсын. Сатлыкларың балкысын, сагышларың басылсын. Камиль, рахмет. Номинация «Конферанс. Младшая группа» номер 9. Гильмудинова Замира, Шаймулин Ильяр, город Арск. Замира, а син беләсеңме? Россия президентыбыз Владимир Владимирович Путин 2024 елны гаилә ел дип игълан итте. Әлбәттә беләм, Ильяр. Телевизордан гаилә елының эмблемасында күрсәтеп торалар. Әти, әни һәм балалар. Гаилә ул иң олы таянычыбыз, иң ышанычлы сыеныр урыныбыз. Менә мин үзем күп балалы гаиләдән, әти-әни кочагында без 3 малай, бик матур гаиләдә үсәбез. Мин үземне иң бәхетлесе дип саныйм, чөнки минем абыем да, энем дә бар. Син бик бай икәнсең, ә минем апам гына бар шул. Кечкенә генә сеңел турында хыялланам мин. Уенчыкларым да бик күп. Аңа бирер идем. Замира, әти-әнинең акчалары җитеп бетми торгандыр. Минем әни әйтә, бала тәрбияләү күп чыгым сорый ди. Ильяр, сәхнәгә нәрсә өчен чыкканны оныттык бит. Зиләне игълан итәргә кирәк. Була ул 1 секунд. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз Надышны Зиләдә күп балалы гаиләдән, аның абыйсы да, апасы да бар. Һәм ул үзен тыпчык бала булуы белән бик бәхетле итеп саный. Гаиләләребез тату булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Җырдагыча яшик сөенеп кенә. Рәхим Зилә. Внимание, номер 27.
Зиля, рахмет. Номинация «Конферанс», средняя группа, номер 9, Валиев Гаяс, Арск. Сәхне артында тұрғанда, күзетіп тұрдым әлі. Сәхне арты шундый бәләкәй, үзенә шундый күп кеше сыйган. Теге тауда яшәгән көтүче өйе белән бер. Хәтерлисезме шул әкиятне? Бәлки белмәүчеләр дә бардыр. Искә төшереп китик әле. Яңгырлы бер төндә 3 кеше көтүченең ишеген шакыган. Минем өем бәләкәй, берегез генә керегез. Сез кемнәрсен? Дип сораган көтүче. Без дуслык, бәхет, байлык. Ин башлап кайсыбыз күрүен үзен хәлит дигән ди булар. Сез ничек уйлыйсыз? Көтүче кемне көткән икән? Кемне көткән инде? Дуслыкны билгеле. Чөнки дуслык күрү белән өйгә бәхет тулган, байлык килгән. 100 сум акчам булганчы, 100 дустым булсын диләр бит. Бу йолдызлык фестивалендә чын мәгънәсендә дуслык фестивале дип атап була. Хәзер сезнең каршыгызга мин үземнең бер дустымны чакырам. Кайда таныштыгыз дисезме? Йолдызлыкта билгеле. Аның исеме Кәрим. Кәрим круглый отличник. Плюс 5кә генә укый. Инглиз телен бик яхшы белә. Аның өстенә бик оста вокалчы, курайчы. Кәрим җырчы нәселдән. Аның әбисе дә җырлаган, әнисе дә җырлый. Әйдә үзен чакырыйк әле. Сезнең каршыгызда Кәрим Шәйхетдинов. Саумы Казан җыры белән каршы алыгыз. Внимание, номер 24. Ташы йөрәгемнән ургып, хыялларың күкләргә аша. Сине бер күрер өчен Казаным, аяк басты мизге ташыңа. Саумы Казан, баш иямын синең алдында. Сиңа булган изге теләкләрем, яңгырасын шушы җырымда. Саумы Казан, баш иямын синең алдында. Сиңа булган изге теләкләрем, яңгырасын шушы җырымда. Йөрәккәем өмет белән тулы, ак юлларың хыялда тарта. Казаным, минем кардәшләрем, сездән көтәм хәйр-фатиха. Саумы Казан, баш иямын синең алдында. Сиңа булган изге теләкләрем, яңгырасын шушы җырымда. Саумы Казан, баш иямын синең алдында. Сиңа булган изге теләкләрем, яңгырасын шушы җырымда. Кәрим, рахмет. Номинация «Конферанс», средняя группа, номер 22, Хакимов Ринас, Атнинский район. Хәерле көн, дуслар! Беләсезме, бигрәк яратам шушы сәхнәне. Җырларга, биергә бик уста булмасам да, рәхәтләнеп сөйләргә миңа гына куш. Тик сөйләгәндә бүлдермәсеннәр генә. Әле менә бер көнне мәктәптә концерт куйдык. Иң беренче башлап җибәрүне миңа йөкләделәр. Эй, башлыйбыз аны. Нигә башламаска? Уртага чыгып бастым да, матур итеп кычкырып сөйләргә тотындым.
кинәт арттан нидер төрткән кебек булды. Әллә костюмны өлгеше белән кигәнмен инде? Юк кебек. Үземне тыныч тотарга тырышып, илһамланып сөйли бирәм. Икенче тапыр каты төрткәнгә борылмыйча калып булмады. Класс җитәкчесе икән. Миңа микрофон суза. Баксаң, микрофонсыз чыгып сөйли башлаганмын. Шунда бирмәгән генә булса, микрофонсыз да шәп чыга иде тавышым. Менә шуннан каушадым да төштем. Әйтәсе сүзләр дә баштан чыгып иште. Бүген мин шунга игътибар иттем әле. Сәхнә артында торучы егетләр, кызлар бар да кую, бер дә каушарга шаманнар. Әйдәгез шуларның берсен сәхнәгә чакырыйк. Каршалыгыз сәхнәдә Миңнуллина Жасмин. Номер 28. Ранний месяц в небе выплывает, от баяна сердце замирает. Вдоль по речке песня поплывется месяцем, и как росиночки все кнопочки засветятся. Кнопочки, кнопочки, хорошо играете. Расскажите, кнопочки, что о милом знаете. Льется песня русская простая, сверху месяц песни подпевает. Над рекой поют поляны озаренные, ходятся кнопочками девушки влюбленные. Кнопочки, кнопочки, черные да белые, расскажите, кнопочки, что о милом знаете. Жасмин, спасибо. Номинация «Конферанс. Средняя группа» номер 8. Гаптельбаров Ранель, Арск. 2024 год объявлен годом семьи. Семья – это самое главное, что есть в мире. Если у вас нет семьи, считайте, что у вас нет ничего. А у нашего следующего участника есть все. Он чувствует себя самым счастливым человеком на земле. Ведь его дом окружен со всех сторон. Мама, папа, брат, сестра. Поэтому его семья – это крепость. Ну что ж, на сцене Самат Назимуллин. Давай, Самат, вперед и с песней. Номер 29. Күргәч төнләр бәйләнә, күргәнче сүзем күп була, күргәч төнләр бәйләнә. Талы, талы, талы бөгелеп тора, талы, талы, талы бөгелеп тора. Тагын бер күрәсем килә, үзәк өзелеп тора. Тагын бер күрәсем килә, үзәк өзелеп тора. Su almaz suya damgan bәгәрем биләренә. Su almaz
Самат, рахмет. Номинация «Конферанс. Средняя группа номер 22». Хакимов Ринас, Атнинский район. Сәлем, дуслар! Сезнең каршыда конферансье Ринас. Юк, син конферансье түгел. Көрәшче Хаким дисезме? Анысы да мин. Артист һәм спортчы. Икесе дә мин. Шаккатырлык, шулаймы? Ә миңа икесе дә ошый. Җигет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләрме әле ул? Ялкаламасам була ул. Күрәм, сәхнә артында торучы егетебез дә бик талантлы. Әйдә, үзенең сәләтләрен күрсәтсен әле безгә. Каршылыгы сәхнәдә Самат Исламов. Номер 26. Күпме карасам да каратуймый, Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыгар төсе Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңгыртам. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңгыртам. Каеннарны җилдә тирбәлүе рәхәт бирә минем күңелгә. Белмәй күпме туры килер икән туган илем буйлап йөрергә. Баганалы юлдан күз алмыйча моңсуланып тора имәннәр. Үсмәр имәннәрне иркәләргә нәзик билле җилләр килгәннәр. Баганалы юлдан күз алмыйча моңсуланып тора имәннәр. Үсмәр имәннәрне иркәләргә нәзик билле җилләр килгәннәр. Самат, рахмет. Номер 30. Файзиева Ралина, город Арск. Алсу, алма, кура, җиләк. Сандугаçtan kim sayramın günde sayri başlasam İki күземнен yaşağı sağınıp jırlый başlasam O sualma kura dilek şiyeler Sinin işin yanlarında kiyeler O sulanıp koyaşığa tanıtmaş Sağınırga kura kile yaratmaş O sualma kura dilek şiyeler Sinin işin yanlarında kiyeler O sulanıp koyaşığa tanıtmaş Sağınırga kura kile yaratmaş Olma bulsa şunday bulsun bilsin beşke bullarılık Yarın bulsa şunday bulsun senin için Ullarılık o su olma kura dilek şiyeler Senin için yanlarında kiyeler O sulanıp koyaşığa tanıtmaş Sağınırga kura kile yaratmaş Maku Ралина, рахмет. Номинация «Конферанс. Средняя группа номер 11». Валиева Зифа, город Арск. Хәерле көн, тамашачы! Сәлам, Балташ халкы! Бәйрәм белән сезне! Нинди бәйрәм дисезме? Алар быел аеруча күп. Беренчедән, ниһаять бер елдан соң без яраткан йолдызлыгыбыз белән очраштык. Икенчедән, залда утырган барлык гүзәл затларны да халыкара хатын-кызлар көне белән котлыйм. Өченчедән, республикабызда гаилә елы башланып китте. Ә бу бәйрәм түгелме? Хөрмәтле жюрилар, нәрсә әйтергә теләгәнегезне күзләрегездән күрәм. Зифа
Әйдә инде номер турында, катнашучы турында сөйлә. Нинди бәйрәм? Хәзер барысын да аңлатам. Бу бәйрәмнәрнең барысы да сәхнә артында борчылып, чыгышына әзерләнүче Камиләгә дә туры килә. Беренчедән, Йылдызлыкта ул инде 5 яшеннән катнашса да, соло буларак беренче чыгыш ясый. Яңа номинациядә чыгыш ясау һичшиксез бәйрәм. Икенчедән, сәхнәгә чыгарга аны әнисе әзерләгән. Җырга мәхәббәт тәнәкне аннан күчкән. Бу бит буыннар чылбыры. Мин җырларга яратам фразасы алар гаиләсенең девизына әйләнгән. Ә Камилә бүген аны бөтен дөньяга кычкырып әйтергә әзер. Камилә Фатихова, мин җырларга яратам. Каршы алыгыз. Номер 31. Başımda kolfağım, ayağımda başmağım. Indi jırlamıysın minем bit şunday şağım. Хыялларым җилкән, кузгала һәркөн иртән. Моңнарны кушып, моңнарга мин яратам җырларга. Хыялларым җилкән, кузгала һәркөн иртән. Моңнарны кушып, моңнарга мин яратам җырларга. Күлмәгем алы бирлек, бирле шәшәкле, шәшәкле генә түгел ул үзенә бер бизәкле. Хыялларым җилкән, кузгала һәркөн иртән. Моңнарны кушып, моңнарга мин яратам җырларга. Хыялларым җилкән, кузгала һәркөн иртән. Моңнарны кушып, моңнарга мин яратам җырларга. Әйдәгез кызлар биргә. Шатлана бит күңелем ямлыйып. Көнем мин бит аңым барса шуны бердә юкка түгелен. Хыялларым җилкән, кузгала һәркөн иртән. Моңнарны кушып, моңнарга мин яратам җырларга. Хыялларым җилкән, кузгала һәркөн иртән. Моңнарны кушып, моңнарга мин яратам җырларга. Камиля, кызлар, рәхмәт. Внимание, 32 номера не будет. Номинация «Конферанс», младшая группа номер 12, Муравчикова Дарина, Арск. Представляете, Амине из города Арск, которая сейчас готовится за кулисами к своему выходу на сцену, во сне привиделось, что она уже выступает на гала-концерте «Созвездие». Амина, еще не вечер, впереди еще целых 2 дня отборочного тура. Приснится же тебе такое? Амина, конечно, у нас любительница поспать, но это не говорит о том, что она ленивая. Наоборот, в свои 11 лет она поет, играет на фортепиано, занимается спортом. Но самое интересное, что Амина поет даже во сне. И сегодняшний костюм ей тоже приснился, а родителям уже пришлось воплощать его в жизнь. Амина, ты мне кого-то напоминаешь. Все самые лучшие идеи и мысли тебе приходят именно во сне. Пусть тебе снятся только хорошие сны и самые лучшие идеи. Встречайте на сцене Ибрагимова Амина с песней, кстати, тоже про сон, только казачий. Ой, то не вечер.
мало спалось, мне малым мало спалось. Ой, да во сне привиделось, мне малым мало спалось. Ой, да во сне привиделось, мне во сне привиделось. Ой, будто конь мой вороной разыгрался, расплясался, развеселился подо мной. Ой, да разыгрался, расплясался, развеселился подо мной. Амина, спасибо. Номер 34. Хальфин Анвар, город Арск. И Беренге. Авылда сен еллар буе кулдан төшмисең. Өрі булсын уңышы дип көнтен эшлисең. Ишмак шәңгә тәгәсе һәй, майлы күз икмәк. Һәйкәл кирәк бәрәңгегә, ул бит дөм икмәк. Ишмак шәңгә тәгәсе һәй, майлы күз икмәк. Һәйкәл кирәк бәрәңгегә, ул бит дөм икмәк. Тиртүгә без көч салабыз, сиңа күпмебез. Аннан соң сабагыннан кыңгы шүклибез. Ишмак шәңгә тәгәсе һәй, майлы күз икмәк. Һәйкәл кирәк бәрәңгегә, ул бит дөм икмәк. Ишмак шәңгә тәгәсе һәй, майлы күз икмәк. Һәйкәл кирәк бәрәңгегә, ул бит дөм икмәк. Анвар, рахмет. Номер 35. Хуснудинова Ясмина, Сабинский район. Туган или без? Туган ил ул алтын арышлар, туган ил ул зифа камышлар, туган ил ул иркен болынар, болыннардан әни колынар. Туган ил ул иркен болынар, болыннардан әни колынар. Туган ил ул зәңгәр диңгезләр, туган ил ул үскән нигезләр, туган ил ул була бер генә, бик кадерле безгә ул шуңа. Ясмина, рахмет. Номер 36. Ермухаметова Амалия, Тюлечинский район. В небе нет границ. Затаив свое дыхание, я хочу спросить. Кто сказал,
что расстояние можно пережить. Я в Москве, а ты в Париже. Силит дождь, стучит по крышам, и про все пытаюсь я забыть. Сколько нас, сердец невольных, в доме заперти. В тесных клетках птиц свободных некому спасти. Мир закрыл свои дороги, и вопросов слишком много, а ответы нелегко найти. Только нас никогда не сможет понять мир, которым миллионы лиц. Нам дано небо, чтоб свободно летать вслед за стаей перелетных птиц. В небе нет границ. Город сумерками скован, день похож на ночь. Я хочу, чтоб все оковы мир отбросил прочь. Я в Москве, а ты в Париже. Силит дождь, стучит по крышам, словно нам пытается помочь. Только нас никогда не сможет понять мир, которым миллионы лиц. Нам дано небо, чтоб свободно летать вслед за стаей перелетных птиц. В небе нет границ. Амалия, спасибо. 37-го номера не будет. Номинация «Конферанс. Младшая группа» номер 15. Регина Павлова, Телючинский район. Сәлем, дусларым! Мин гаиләдә төпчек бала. Әле сез беләсезме соң, кем була ул төпчек? Беләсезме? Иң кечкенәсе дигән сүз бабаем көз төбе дип тәҗбәрә әле кайчагында. Имеш, мин колобок шикелле калган гомердән әүләнгән булып чыгам инде. Эй, анысына исем китмилә. Төпчек булуының аның үзенең плюслары бар. Буйлар буенча тезелгән рәттә иң ахырда булсам да, тәмнюшкалар иң матур бүләк. Әти белән әни иркәләве беренче чиратта миңа эләгә. Тик шулай да минем зур үсәсем килә. Ә менә шул төпчек булуым аркасында мине гел кечкенә дип саныйлар. Менә бүген ниһаять мин үземне бу җиткән кыз итеп хис итәм. Нинди зур сәхнәдә хуҗаларча басып торам бит. Күрәсезме? Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы кызыбыз Зәйнәп Гыйниятуллина да нәкъ минем күк. Күп балалы һәм бик талантлы гаиләдән. Гыйниятуллина нәселе бөтен республикага танылган. Атаклы көрәшчеләр һәм нәсел атлары үрчетүчеләр алар. Ә менә Зәйнәп җырчы булырга хыяллана. Аның бүген җырлаячак җыры барлык әниләргә бүләк булып яңгырасын иде. Теләче районыннан Зәйнәп Гыйниятуллина, әниемә җитәкчесе Әлфия Папаташова. Номер 38. Чәчләремнән сыйпап уята, назлы караш белән иркәли. Елаганда кычып юата, борчуымны күрә үтәли. Иң кадерле
яше, әнием. Жауап таба бүтін сұрауға бар нәрсені қоян біледір. Бүтін ішке жетіз ілгіре зарлануны білмей келегіл. Ең қадірлі кішім, фәрештем менім, бәхетлі бол ұзақ яше. Фәрештем минем, бәхетле бул ұзақ яше, әнием. Зайнап, рахмет. Номер 39. Галимов Тимирхан, Тюлечинский район. Билер и текшитиклер. Гармон ойнайм, хамман гармон ойнайм мен. Ұстарым жеткәч барсында бие түрге ойлайм мен. Ұстарым жеткәч барсында бие түрге ойлайм мен. Uçlarını şapıldatıp şişlerini sapırda. Tapar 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 da. Tapar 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 da. Ey bitik şiddetlen ey yünemin oynemin. Benim kibik şap garmonçı yoktur diyep oylayım men. Benim kibik şap garmonçı yoktur diyep oylayım men. Тимирхан, рахмет. Номер 40. Сафина Щулпан, Тюлечинский район. Жейдым Жилек. Қора орманнарның лауртасында Қортменер кистемелели. Қора орманнарның лауртасында Қортменер кистемелели. Жейдім жилек, жилектен қойтып келем. Жилеген ешік дәмлі сізні да шолай сөйем. Жейдім жилек, жилектен қойтып келем. Жилеген ешік дәмлі сізні да шолай сөйем. Узған өмірлерінің бұйыларына татты болсақ үйді біз бірге. Узған өмірлерінің бұйыларына татты болсақ үйді біз бірге. Жейдім жилектен қойтып келем. Жилеген ешік дәмлі сізні да шолай сөйем. Жейдім жилектен қойтып келем. Жилеген ешік дәмлі сізні да шолай сөйем. Жилеген ешік дәмлі сізні да шолай сөйем. Жилеген ешік дәмлі сізні да шолай сөйем. Чулпан, рахмет.
Номинация конференц «Младшая группа», номер 19, Рафикова Сайда и Фатхулина Самина, Тюличинский район. Самина, никса свесілді слықны, елдаяс күнткәрер екен. Сейде, ясыл табиғатның ең матур вақыты. Табиғат қышқы йықыдан уяна, бүтін жиһанны жылылық шырнап ала, күңілләр күтәрелә. Шынап та, Самина, bu матрукны күреп, жылылықны тыйып, күңіләдә дәрт мұң орта. Әйе, шул, мин дә бу фестивальны көтеп алам. Матур күлмәкләремне киеп, керт-керт итеп басып, сәхнәгә чыгулары гына ни тора. Әмнә сәхнә артында торучы егет кызларыбыз да безнең кебек сәхнәгә чыгарга ашкынып торалар. Әйе, шул Сәйдә, менә шушы егет кызларыбыз арасында Сандуғаш Соловей конкурсында бірінші орын алған Дилә Нұғыманова да бар. Аның абыйлары ұста жыршылар, биючілер, хәтта ұшышылар да. Алар ұшқан вақытта да жырлап ұшқаннар. Алма ağaçından yere düşmeyin Самин, талантлы гаиләдә талантлы балалар да үсә. Эй, нигә буларны сөйләп торабыз? Чакырыйк үзен сәхнәгә, дусларыбыз да күрер. Дусларым, сезнең алда үзенең матур җыры белән Дилә Нугыманова. Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда, доброта это тогда все друг другу друзья и летать не могут. Девочки, мальчики, сладкие карамельки, они большие башмаки, это барбарики, легкие мотыльки, обзорят фонарики, они большие башмаки, это барбарики. Стал вам на ногу сон, значит подружиться он хочет научить вас шевелить ушами. Насела оса, значит познакомиться и пощекотать, а вовсе не узнает. Девочки, мальчики, сладкие карамельки, они большие башмаки, это барбарики, легкие мотыльки, обзорят фонарики, они большие башмаки, это барбарики. Лозунг доброты. Юлечка, спасибо. Номер 42, Ахметова Слу, Атнинский район. Ассаляму алейкум. Канатадағы яшыға қиышны сәлемнигін, самақия сүрмәс ұшақ. Әссәләмәғаләйкім, әссәләмәғаләйкім, әссәләмәғаләйкім. Бел ашқышы иман берген, сүйіклі туған тілім, үз тілімде сиңа сәлем. Әссәләмәғаләйкім, әссәләмәғаләйкім, әссәләмәғаләйкім. Рахмат. Номер 43, Фазулзянов Ойрат, Атнинский район. Бәхет үшін.
Ишендәге таныш вакуса, кыя җәйсән руы, кышагын туганнарым әсәне мин булса, җылы булса гаилә учагым. Оҗмах кебек туган җиребездә, бәхет өчен тагын ни кирәк? Төгәл булсын өчен бу дөньялар, булсын өчен дөнья түгәрәк. Татлы йокылардан яңа пешкән тәмле икмәк исе уятса, кишенәниемнән йомшак теле әкиятләр сөйләп йоклатса. Оҗмах кебек туган җиребездә, бәхет өчен тагын ни кирәк? Төгәл булсын өчен бу дөньялар, булсын өчен дөнья түгәрәк. Айрат, рәхмәт. Номинация «Конферанс. Младшая группа». Номер 25. Хисматуллина Инзиле, Мухаммедшин Ильдан. Атнинский район. Җиттин Дилдан. Күрше дигәчтә гөл артыннан ияреп йөрмәле, ә? Хай, Низилә, кем-кемгә иярәдер әле монда? Син нәрсә үзеңне сәхнәдә миндән башка бик күркәм дип уйлыйсыңмы? Ә нишләп уйламаска? Минем кебек егет яныңда басып торганда, син тагын да күркәм булып күренәсең. Урысчалап әйткәндә, совсем по-другому смотришь. Шулай бит? Шулай дисеңме, Илдан? Чынлап әйтәсеңме? Кирилыса, якынрак килеп бас. Үзебез белән тамашачыларны таныштырыйк. Инзилә, сине таныштырып торасы да юк бит инде. Син бит былтыргы йолдыз. Ә менә мин йолдызлык фестивалендә яңа йолдыз. Шулай да Илдан күршем. Таныштырыйк әле үзебез белән. Таныш булыйк. Мин Хисматуллина Инзилә. Ә минем янымда. Ә синең яныңда. Сине сәхнәдә тагын да күркәм итеп күрсәтүче мин Мөхәммәтшин Илдан булам. Өстәвенә без бит әле күршеләр дә. Илдан, ә син беләсеңме? 2024 ел Рәсәйдә гаилә елы дип игълан ителде. Ә күршеләр алар бер гаилә кебек дус һәм тату яшәргә тиешләр. Бик дөрес әйтәсең, Инзилә. Менә хәзер Рояз матур җырын башкарачак. Каршылыгы сәхнәдә Рояз Мөхәммәтгалиев. Җәйгәннәрдә рәхәт була, болыннарда уйнарга. Җәйгәннәрдә рәхәт була, болыннарда уйнарга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Сайрый былбыл, сайрый былбыл, сайрый былбыл үзәндә. Сайрый былбыл, сайрый былбыл, сайрый былбыл үзәндә. Сайрый былбыллар үзәндә, үзәгем өзелгәндә. Сайрый былбыллар үзәндә, үзәгем өзелгәндә. Рояз, рәхмәт. Әйт әле, Инзилә, без синең белән дуслар бит, әйеме?
Әлбәттә, Илдан, син миңа үзенең бөтен сиренне ышанып сөйлә аласың. Хайын Зилә, сезгә шул кызларга серләр генә кирәк инде. Киңәш кирәк миңа, киңәш. Соң ярар, киңәшен дә бирермен. Әгәр бер сиренне шишсәң, Шаярырга вакыт юк, мәсьәлә бик җитди. Менә тыңла, миңа әтием әйтә, көрәшкә ир улым ди. Әнием әйтә, сәхнә сиңа бик килешә ди. Менә мин хәзер уйдам. Көрәшне сайлыйммы, сәхнәнеме? Сәхнәме, көрәшме? Илдан, сиңа көрәш спорты ошыймы соң? Көрәш, ул бит безнең гаиләнең йөзек кашы. Әтием дә көрәшче, абыем да көрәшче. Алардан каласы килми бит инде, все-таки. Ә конференция буларак, шушы зур сәхнәдә сүзенне ничек хис итәсең? Сәхнәдә минем күңелем ял итә. Йолдызлык сәхнәсен генә алыйк. Монда күпме матурлык, күпме талантлык, шибәр кызлар, күңелгә рәхәт. Димәк, минем сиңа киңәшем шул. Сәхнә сиңа күбрәк килешә? Шулай дисеңме, Инзилә? Менә рәхмәт, баштарак син ясрыйсы булган икән киңәшне. Менә хәзер сәхнәгә чыгучы кызыбыз да шуның ачык мисалы. Каршалыгыз сәхнәдә Ания Зарипова! Ания, рәхмәт. Номер 46. Низамова Дарина. Атнинский район. Картуф. Аксусарлар хәбәр бирә судагы кындызларга. Аксусарлар хәбәр бирә судагы кындызларга. Мин сагынсам айга карыйм син кара йолдызларга. Мин сагынсам айга карыйм син кара йолдызларга. Алларыма җыеп алдым корырман миләүшәсен. Корырман миләүшәсен. Нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсем. Нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсем. Дарина, рәхмәт. Номинация «Конферанс». Младшая группа. Номер 24. Валиева Регина. Атнинский район. Сәлам, дуслар. Сез елмая беләсезме ул? Тик торганда ник елмашып утырык дисезме? Алайсам, тыңлагыз. Шундый ачыш ясадым бит әле мин. Үзең елмаеп карасаң гына, сиңа бар дөнья елмая икән бит.
Елмаю күзләрдән күзләргә, йөзләрдән йөзләргә күчәм. Ышанмыйсызмы? Тыңлагыз. Иртән күземне ачуга әниемә елмайдым. Кызымның кәйфе шәп икән бүген дип, әни дә елмаеп җибәрде. Бик тә җитди, кайчак усал, биюк төшемне дә елмайта алсам. Бүгенге план үтәлде дигән сүз. Yes! Елмайды бит, түзмәде. Күрәм, сезнең дә елмаясыгыз килә. Уялып утырмагыз, елмайыгыз. Әнә сахна артында кызда кошон онытып, күптән инде елмаеп басып торам. Чакырыйк әле үзен биргә. Каршы алыгыз сәхнәдә Әминә Сибгатуллина. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Под сосною, под зеленую, спать положите вы меня. Ой, люли-люли, ой, люли-люли, спать положите вы меня. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Эх, калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя. Амина, спасибо. Хәерле, позитив, кояшлы көннәр белән сезне. Шулай дип сәламләргә яратам мин. Ботлы көн булса да аптырамын. Кояш бит мин үзем дим. Иртән күземне ачуга хәерле иртән дим, хәерле иртә дим. Ни хәл бабам, йоклап булдымы? Әби, кәйфләрең ярыймы? Дип идәгеләргә дәшәм. Юк, башка балалар кебек йокыдан тормыйм, мәктәпкә барасым килми, дип кирләнмим дә еламыйм. Якыннарымның кәйфен төшерәсем килми. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбызга да 100% яхшы кәеф һәм уңышлар телим. Каршы алыгыз сәхнәдә Язилә Шарипова. Салкын сулар сибеп генә үстерәм гөлләремне, серләремне сөйләр идем, тыңласаң серләремне. Ой, Җәмилә, җәй көннәре ямьлеләр. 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 Тәрәзәгә үреләсен, гөлләргә күмеләсен. Гөлгә карыйм, сиңа карыйм, син матур күренәсен. Ой, Җәмилә, җәй көннәре ямьлеләр. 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 Язиля, рахмет. Номинация «Конферанс». Младшая группа номер 23.
Ахметова Сылу и Сибгатуллин Зиннур. Атнинский район. Hayırlı gün dostlar. Исәнмесез? Сылу, беләсеңме, быел гаилә икән бит. Президент Путин үзе шулай дигән. Белмиди. Мин аны сиңа караганда да иртәрәк белдем. Сине уздырып булмый инде. Син беләсеңме, иң матур гаилә нинди була? Әти белән әни балаларыннан конфет шоколадны яшереп куймаган гаиләдер инде. И дускайым, кемгә нәрсә, Зиннурга конфет олай түгел ул. Ничек соң? Иң матур гаилә, әти, әни һәм ике кызлары нәкъ безнең гаилә кебек. Юк инде шибәрем сулуым, дөрес әйтмисең. Иң матур гаиләдә әти, әни һәм ике малай булырга тиеш. Нәкъ безнең гаилә төсле. Булай булса, без син белән бәхәсләшеп арып бетәчәкбез бит. Бәхәсләшми калайса, бөтен гаиләләр дә үзенчә матур. Торып, әллә нинди акыллы сүзләр әйтеп куясың син. Чираттагы номерны да шулай бик акыллы итеп игълан ит әле. Әлбәттә, була ул. Сәхнәдә иң матур гаиләдә үсүче бала чыгыш ясый. Исеме бик матур, Залия Галләмова. Сарман җир белән каршылыгыз. Сандуғашылар қонам, қайда сайырый, сарманы буйларында, тирәктә шул, сарманы буйларында, Сезгә булган минем мәхәббәтем күрелеп чәчәк ата йөрәктән. Сарманы буйларынан үткән чакта тыңларсыңмы җырларымын шул, тыңларсыңмы җырларымын. Күзләреңне тутырып карарсыңмы, зәңгәр таудан яулык былгармын. Залия, рәхмәт. Залия Галләмова. Афәрин, Залия. Сылу дим. Ни булды сиңа? Бер ни булмады. Бүгеннән мин ясама интеллект. Белдемме? Нәрсә ди? Теге Алиса белән Маруся кебекме? Алардан шәбрәк Сылу. Ял тикшереп карыйк. Сылу, әйт әле, кем ул Сибгатуллин Зиннур? Сибгатуллин Зиннур әйбәт кенә малай. Тәки ярар. Сылу, әйт әле, кем ул Сылу Ахмәтова? Сылу Ахмәтова үзе чибәр, акыллы, талантлы, җырчы. Короче, бик әйбәт кыз. Бәү. Кешесенә карап икән бу интеллектың. Әлбәттә, хәзер чыгачак җырчыны да шулай бик сырлап тәкъдим итәләр. Яли. Хәзер сәхнәгә гаҗәп сәләтле, моңлы тавышлы җырчы чыгачак. Әйдә исем бергә әйтик. Ахмадуллин Инсаф,
таң җыры белән. Сапар ойыны тамашачы сине көтә. Номинация конференц «Средняя группа» номер 16. Закирова Лилия, Сабинский район. Другая конференция тоже объявит. А это были Зиннур и Сылу. Хайырлы көн. Исәмсез хөрмәтле тамашачылар и жазующие дусларым. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые жюри. Настоящая поэзия всегда основа для популярных песен. Секрет прост. Если стихи близки народному духу и складу его мышления, они могут стать народными. Так вот, стихи Разили Валеева «Разделим яблоко на пятерых», «Біралманы бишке бүләйек», «Волна дулкан» и песни Зари Тоңжырым поистине стали народными песнями. Жыр кішінің юлдашы. Жырлый алу ул бик яхшы. Біреу жырлы куанып, біреу жырлы мұңланып, нәрсе соң ул? Мұң. Википедияда исә былай дигән. Мұң – это понятие, передающее национальную особенность татар и мировосприятие, присущее только этому народу. Замены этому слову нет ни в одном другом языке. Әлмиңа қалса мұң, ул инсаф Ахмадуллин жырлағанда. Әйтегіз, шын татар мұңын ишетик. Қаршалығыз, йылдызлы сәхнәсендә Инсаф Ахмадуллин, таң жырым. Ваши аплодисменты! Номинация «Вокал-соло. Средняя группа «Мальчики» номер 2. Yollar, solda yollar, yollarga kimler çıkar? Tağda yigit jırlap bulsa kız көңлені шекшедар. Tağda yigit jırlap bulsa kız көңлені шекшедар. Әйдәгез біргәләп жырлыйк әле. Егет китер ерақларга, эзләрен яңгыр юар. Kız sayın şile kasıp avul başına çıkar. Kız sayın şile kasıp avul başına çıkar. Gütmedi burada kızları, onun köngeli şuar. Yağır tügel göz yaşları, kızның irene yuvar. Yağır tügel göz yaşları, kızның irene yuvar. Инсаф, рахмет. Номер 3. Исламов Ильхам, Тюльчинский район. Dostum garmonunun mıngı aşılsın əli. Köngelimin qıllarına şirsin qağılsın əli. Oyna oyna tatlı bıyna vergine jırlıyım əli. Aksın saqşı buaların yarların yerim əli. Oyna oyna tatlı bıyna vergine jırlıyım əli. Aksın saqşı buaların yarların yerim əli. Oyna dostum garmonumı bir sağış uğrayım əli. Sağındır qalbala şaqqa bir qayta uğrayım əli. Oyna oyna tatlı bıyna bergine jırlıyım əli. Aksın saqşı buaların yarların yerim əli. Oyna oyna tatlı bıyna bergine jırlıyım əli. Aksın saqşı buaların
Илхам, рахмет. Татар халкыбызның милли уен коралы турында уйна гармун дип Илхам Исламов җырлады. Дуслык. Тормыштагы иң күркәм бер сыйфат. Дуслык таулар күчерә ди халык. Чыннан да, яныңда якын дус булса, теләсә нинди авырлыкларны җиңәргә мөмкин. Менә мәсәлән, минем бер дустым бар. Ул Балташтан бер чибәр генә егет. Кичә әлеге сәхнәдә конференция буларак чыгыш ясадым. Мурат Гафиуллин, исеме танышмы? Мин үзем конференция булырга уйлагач, әлеге номинациянең барлык нечкәлекләрен аннан сораштым. Ә ул бер дә тартылмыйча миңа барысын да аңлатып бирде. Менә аны чын дус димичә кем дисең инде? Ә менә киләсе җырчыбыздан синең өчен дуслык нәрсә дигәч, ул миңа булай диде. Алыма булса, шундый булсын, берсен 5-кә бүләрлек. Дустың булса, шундый булсын, синең өчен өнәрлек. Встречайте, на сцене Данияр Нигматҗанов. Дуслар җыелган. Собрались, друзья. Бүген күңелем шатлыктан ташый, май чәчкә аткан алма агачларыдай. Дуслар җыелган минем якыннар, сандугачлардай, парлагачлардай. Дуслар җыелган минем якынар, сандугачлардай, парлагачлардай. Күңелләрдә яз, хисләр пышаусыз, ничек яшәргә аерым дусларсыз. Җырлап туйылмый, сөйләп туйылмый, сәгать туктаган, вакыт тыелмый. Җырлап туйылмый, сөйләп туйылмый, сәгать туктаган, вакыт тыелмый. Данияр, рахмет. Рахмат. Номинация «Конферанс. Младшая группа». Номер 15. Регина Павлова. Тюлечинский район. 2024 ел Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы. Сезнең алга хәтле цивилизация барып җитмәде ул дип уйлыйсыздыр бәлки. Ялгышасыз. Безнең авылда һәрәбидә телефон, WhatsApp, Wi-Fi һәм башка замана хикмәтләре. Һава торышында Алисадан гына сорап беләләр алар. Авылыбызның атаклы блогеры 70 яшьлек Зоя апа бүген иртәдән минем йолдызлык бәйгесендә катнашуымны бөтен авылга туры эфирда җиткерде. Хәзер миңа ничек тә тырышырга, җиңү яуларга кирәк инде. Авылдашларның йөзенә кызыллык китермәскә иде. Мин бит авылның кечкенә генә булса да йолдызы. Йолдызларга үзегез беләсез инде. Игътибар көчле. Хәзер сәхнәгә чыгачак Илдан Бәдретдиновны да авылдашлары гел күзәтеп үстерде. Аның һәр җиңүенә сөенеп, җиңелсә бергәләшеп көенеп, менә шулай инде безнең авылларда бер нәрсә дә яшереп булмый. Авыл тәрбияли балаларны Илдан Рәхим сәхнәгә. Теләче районыннан Илдан Бәдретдинов. Дом родной җитәкчесе Әлфия Папаташова. Разделяет снова холода. Не можем друг без друга
все потому, что родом мы из детства. Я непременно вновь к тебе вернусь. Услышу ранним утром тихий гомон, и в этот миг от счастья вдруг проснусь. И не поверю, что опять я дома. Дом родной, знакомый с детства, городок, что у реки. Дом родной, где любят сердцем, всем разлукам вопреки. Дом родной, в краю чудесном, было и есть в моей судьбе. Дом родной, знакомый с детства, все пути ведут к тебе. Мне без тебя сегодня нелегко, и нет уже давно в душе покоя. Мы друг от друга слишком далеко, а кажется, всего подать рукою. Я знаю, что мы встретимся опять. Я вновь пройдусь по улицам знакомым. Так много есть, о чем мне рассказать. Трем яблоням, посаженным у дома. Дом родной, знакомый с детства, городок, что у реки. Дом родной, где любят сердцем, всем разлукам вопреки. Дом родной, в краю чудесном, было и есть в моей судьбе. Дом родной, знакомый с детства, все пути ведут к тебе. Ильдан, спасибо. Районы. Номинации конференц средняя группа номер 11. Валиева Зифа, город Арск. Сәхне артында яңа дусларым белән сөйләшә, чыгышымны да оныта язганмын. Ел сайын бер хәл. Созвездиегә килеп керәм дә, сәләтле катнашучыларга шаккатып, бөтенесе белән сөйләшә, таныша башлыйм. Әйе, йолдызлык бит ул, дуслык йорты. Тик старый друг лучше новых двух дигән рус әйтемен истә тотып, иң якын дусларым турында да онытмыйм. Арчаның күңелле балачак ансамбле белән көне-төне фестивальгә әзерләнә, без чын дусларга гына түгел, бер гаиләгә әйләнеп беттек. Хәтта үз законнарыбызны да булдырдык. Барышта да бергә һәм бердәм булу. Сезнең дә минем кебек дусларыгыз күп, бик күп булсын. Ә мин яраткан ансамблем янына йөгерәм. Каршы алыгыз, күңелле балачак ансамбле, дуслар күп булсын. Номинация вокальный ансамбль младшая группа номер 4. Кояшка елмаям,
Номинация «Конферанс». Старшая группа номер 1. Фаттахова Айгуль, Халиулин Ислам. Город Арск. Ислам, менә син йолдызнамәләргә ышанасыңмы? Юкла инде, җин күкләрдәге билгеләргә ышану кызлар эше бит ул. Шулай дисең инде алайса. Тик менә шулай да. Былтыр нәрсә елы иде? Куян елы иде. Ансын мин үзем дә беләм. Президент йолдызнамәсе буенча Президент йолдызнамәсе дә буламыни? нишләп булмасын ди. Президентыбыз фәрманы буенча 2022 ел халыкларның мәдәни мирасы иде. 23 ел укытучы һәм остаз елы дип билгеләнде. Айгөл, укытучы елы дип әйткәнгә, ул бит инде мәңгелек тема. Укытучыдан башка шагыйрь дә, очучы да, галим дә була алмый. Димәк, укытучыларыбызга мәңгелек дан җырлыйбыз. Каршы алыгыз, сәхнәдә Зиннәт вокаль ансамбле. Номер 5. Мәктәп аның туган йорты кебек, шунда илтә аны юллары. Бер чуыда, шунда шатлыгы да, үткән шунда яшәгән еллары. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Һәр туган ел аның елы бит ул, һәр туган көн аның иртәсе. Бер ел белән аның хезмәтләрен чикләп кенә китми китәсе. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Ничә чакрымнарга тулыр икән, мәктәпләргә йөргән шушы юл. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Һәр туган көн укытучы көне, укытучы елы һәр ял. Номер 6. Вокальный ансамбль «Раян», Тюльчинский район. Ассаляму алейкум. Таң атада кояш чыга, кояшның сәламле көн. Саумы кояш сүнмәс учак. Әссәламә галәйкүм, әссәламә галәйкүм, әссәламә галәйкүм, әссәламә галәйкүм, әссәламә галәйкүм.
koşu iman birgen Süyükli tuğan dilim Üz dilimde sina selam Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Oy şu bäxet işeklerim Bäxetli bulsun her gün Ey kardeşler, milletteşler Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Ey gidince kukrep bulsun Korlata sinen igen İkmet tutup selam yollayım Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum Номер 7. Вокальный ансамбль Томчылар. Атнинский район. Дуслык күперләре. Kız bulup tatlı bulup Otlağına yeneşep Hayalar yoldaş bulsun Bəxt bizə kilişə Tırmış qoyansın avlarını Uzarğa çiğelerek Can sarışundu şaqda Yedemedi saf yerek Dusla kuperler Dua bəxtə yollarda Dünya şadlıq belən Tula bizdə birgə bulğanda Dusla kuperler Dua bəxtə yollarda Dünya şadlıq belən Tula bizdə birgə bulğanda
Номер 8. Вокальный ансамбль «Шотлык», Атнинский район. Дунья Матур. Переходим к номинации «Вокальные ансамбли». Средняя группа. Номер 6. Вокально-хореографический ансамбль «Беллюр», Сабинский район. Мечта детства. День и ночь рисуем ноты, отправляем в небо свой. Пусть украсят землю песней, дождик песенный пройдет. Листопад любви волшебной озарит своим сиянием.
Номер 7. Вокальный ансамбль «Энче Бертыкляры», Сабинский район. «Зеленый дол». Давно летел зеленый дол, лес шелестел листвой, и каждый лист был свежий, чист от влаги дождевой. Где-то в летний рай лесная ложь мертва, но снова май придет наш край и зашумит листва. Где-то в летний рай лесная ложь мертва, но снова май придет наш край и зашумит листва. Но не весной, не в летний зной себя я не стряхну. Тяжелый след прошедших лет, печали седину. Где-то летний рай, лесная ложь мертва, но снова май придет наш край и зашумит листва. Где-то летний рай, лесная ложь мертва, но снова май придет наш край и зашумит листва. Под старость краток день и ночь без сна длинна, но дважды в год к нам не придет счастливая весна. Где-то летний рай, лесная ложь мертва, но снова май придет наш край и зашумит листва. Где-то летний рай, лесная ложь мертва, но снова май придет наш край и зашумит листва. Номинация «Конферанс. Средняя группа». Номер 18. Колбасова Анастасия, Закиров Султан. Тюльчинский район. Добрый день, друзья, зрители, активные, юные и уважаемые жюри. Настя, скажи, что бы ты сделала, если бы мы с тобой обладали волшебством? Ну нет, Султан, пожалуйста, не начинай. Я вышла из этого возраста. Я не верю в волшебников, и волшебство тоже. Настя, каждый из нас волшебник своей судьбы. Пусть не всегда будет получаться с первого раза, но если твердо верить и сильно-сильно стараться, то все у нас обязательно получится. Помни, мы молодое поколение, даже судьба нашей планеты зависит от нас. Султан, я все понимаю, конечно. Ты у нас патриот, романтик и вообще, ты молодец. Но у нас сегодня другая миссия. Мы конферансье. Может быть, это не настолько глобально, как будущее нашей планеты. Тем не менее, у нас с тобой очень ответственная задача. Я сейчас на сцену приглашаю вокальный ансамбль «Миссолька». Они веселые, задорные и стремятся к победе. В этом им, конечно же, помогают такие хорошие качества, как талант и трудолюбие. Да, Настя, вокальный ансамбль «Миссолька» целый год готовился к созвездию Дозлог. Подбирали репертуар, дружно готовились, и, наконец-то, настал день X. Итак, коллектив «Миссолька». С песней «Юкатуэль, Юкатуэльдер».
руководитель коллектива Бектимирова Рузия Ринатовна. Смотрим, это очень даже красиво получилось. Şul jirde tuğup üskenler bizge kader David jirge kupme giyilip gitkenler her gün gelip bilinmegendir ul yaşta kukrevlerge dilgömer bu dünyaga biz gelgen zaman jileri yıldız bilen yıldız arasında balkıp yata kişi izleri her gün geldi bilinmegendir ul yaşa kukrevlerge dilgömer bu dünyaga biz kelgen biz iken yuka tugil Смотри, Настя, какую хорошую книгу я нашел в местной библиотеке. Фантастика! Я не люблю фантастику. Настя, ты понимаешь, научная фантастика часто знакомит нас с придуманными мирами будущего, кажущимися не более чем в фантазиях создателей. Однако всего за последние 100 лет человечество достигло невероятного технологического прогресса. И немалую роль в этом сыграла как раз-таки научная фантастика. Султан, ты же не собираешься перечислять методы научно-технологического развития мне прямо сейчас? Я боюсь, что у меня может случиться взрыв мозга. Я не люблю фантастику. Я обычная девочка, которая любит петь, танцевать, вести концерты. Я же понимаю вас, девчонок, Анастасия, но мир искусства также прибегает к помощи научно-технологического прогресса, а также... Не очень-то и просто соответствовать такому умному другу, но я стараюсь. Султан, хорошо, что мы с тобой такие юные, и думаю, что нас ждет очень интересное будущее. А сейчас на сцену я приглашаю вокальный ансамбль «Нур». С песней «Ой, Жаный, ой, Жаный».
tele kirek Oy canı sandığaç tele kirek Ufak Ozan yollarının bağanaları şırşı Ufak Ozan yollarının bağanaları şırşı Hey bağanaları şırşı Boşlarına bunlar düşse siz de bulursunuz jırşı Oy canı siz de bulursunuz jırşı Переходим к номинации «Вокальные ансамбли». Старшая группа. Номер 3. Йозгель. Город Арск. Татарстан. Айзеля. Эмине. Damarlarda gası şova gayerligi kanğa kuşken biz bitsenin tufrağından kudret alıp tuğu busken ufuklardan kulun izi duvar güner yoktılığı gası roşa gelir buğa ötüp alsın bizden jırna Yaktı yüzler vatanı sinde suyu sinde dostlar İdelinde şavlıydılar Buzlar gide jitse yazlar Yüreklerine jalasında Karşılasın yana şırna Күңелләрдән күңелләргә илтигәле безнең җырна безнең җырна Татарстан мәңге яшә яшә ватан яшә илем Татарстан
Номинация «Конферанс». Старшая группа номер 2. Котова Валерия. Город Арск. Добрый день, созвездие! Знаете, я сегодня на какое-то мгновение очень пожалела, что меня зовут не Сэмбеле. Ведь когда бы еще 10 талантливых парней одновременно посвятили бы мне свою песню. А вообще, ребята приезжают на фестиваль уже второй раз, и я с гордостью поделюсь, как изменилась их жизнь за этот год. Фестиваль «Созвездие Йылдызлык» стал большим толчком в развитии парней. Они с большим рвением стали вкладываться в свое творчество, чтобы дарить его окружающим. Их стали узнавать и приглашать на различные мероприятия. На вопрос, не хотят ли поменять костюм, отвечают твердо и решительно. Нет, ведь он является их визитной карточкой, по которому их узнают даже до начала их выступления. Ну, что еще можно сказать? Настоящие мужчины любят постоянство и стабильность. А еще они считают, что этот татарский народный национальный костюм приносит им удачу. Я думаю, вы уже догадались, о ком идет речь. Конечно же, это народный вокальный ансамбль «Орща Егетлері». Как я уже говорила, они стали очень популярными, и даже мой коллега Никита Зинич решил объявлять их. Поэтому, Никита, слово тебе. Номинация «Конферанс». Старшая группа номер 4. Зинич Никита. Тюльчинский район. Всех приветствую. Меня зовут Никита. И для начала хотел бы сразу поздравить всех прекрасных дам с прошедшим 8 марта. Отдельное спасибо Лере за представление. Что ж, дошел я до того возраста, когда поделка из картона или открытка, написанная на листе бумаги, уже как будто бы не катит. И этот факт привел меня в цветочный магазин. Сказать, что я был удивлен? Не сказать ничего. Ведь цветы, по сути, это и не подарок даже, а дополнение к нему. Теперь я начал понимать, почему мужья называют своих жен «дорогая». Но если серьезно, кроме шуток, все эти мелочи не сравнятся с вашими улыбками, эмоциями и теплом, которые вы дарите не только своим родным и близким, своей семье, но и всем окружающим. Мужчины, согласитесь, ведь когда мимо идет красивая девушка, это определенно вызывает улыбку на лице. Но девушки, к сожалению, особо тонкие и не всегда нам понятные. Часто их логика не поддается никакому осмыслению. Но мы всегда стараемся найти с вами общий язык. Живой тому пример – ребята из Арска. Целый коллектив парней под руководством замечательной Диляры Галимовны. И как итог – великолепный народный ансамбль. Что ж, давайте убедимся в этом сами. Встречайте, Орща Егетлері с песней «Сэмбеле». Кес басып суға бара көрші қызы Сүмбіле. Тирен зәңгәр күзләріңнән жаныма нұр серпіле. Назлы гүлім Сүмбіле, күңелімдә син генә. Үзәкләремне үзәсең, үзеңе белмисең генә. Үзәкләремне үзәсең, үзеңе белмисең генә. Uzun yefek tulumların şolpuları tağı bure. Üzü güle yüzü güle yaratam şuna küre. Nazlı gülüm Sümbüle, күңелімде син генә. Үзәкләремне үзәсең, үзеңе белмисең генә. Үзәкләремне үзәсең, үзеңе белмисең генә. Suşiye girinlerin kursam übesim gile. Gündüz islerimden çıkmay tünler düşüme gire. Nazlı gülüm Sümbüle, күңелімде син генә. Үзәкләремне үзәсең, үзеңе
bilmiysen gene Üzeklerimni üzersin özüngü bilmiysen gene Hislerimni bölüşmezsem nazlı gelim kim bile Yanıp kümerge kalırman ükenirsin sen bile Nazlı gelimsin bile Küngelimde sin gene Üzeklerimni üzersin özüngü bilmiysen gene Üzeklerimni üzersin özüngü bilmiysen gene Üzeklerimni üzersin özüngü bilmiysen gene Давайте проводим арских красавцев громкими аплодисментами. Есть вот что-то в народных песнях такое теплое, душевное и семейное, что ли. Ведь у каждого народа, как и у каждой семьи, свой менталитет, свои традиции, обычаи и какие-то локальные моменты. А песня – это выражение души. Вот и получается, что народная песня – это душа конкретного народа, семьи, ну или, как в нашем случае, коллектива. Думаю, Диляра Галимовна со мной будет согласна, ведь у нее за кулисами стоит уже второй коллектив с народными песнями. Ну, давайте посмотрим, какая у них душа. Встречайте, вокальный ансамбль «Лейсен» с песней «Мохтоулы егет». Я бы тоже действительно хотела объявить новый коллектив. Знаете, в прошлом году на гала-концерте Римма Ратникова в «Пирамиде» сказала, что Дмитрий Александрович Туманов – это планета-гигант, который притягивает к себе всех. И действительно, в этом году вот это вот созвездие, даже можно сказать уже галактика, притянула к себе много новых участников. И одними из них является коллектив, который носит звание «Народный вокальный ансамбль». Своими корнями он уходит в 1968 год. И только в этом году они решили покорить сцену созвездия, последовав примеру Орща и Гетляры, где педагогом также является Диляра Галимовна. Она с удовольствием поддержала девочек, ведь творчество в ней с детства. А зародилось оно, кстати, именно здесь, в Балтасинском районе. Она помнит, как бабушка ей рассказывала, как здесь проходили кишкиуйнар, вечерние игры, где было много песен и танцев. Поэтому педагог, основываясь на истории бабушкиной молодости, решила внедрить в выступление девочек движение. Диляра Галимовна считает, что ансамбль должен уметь не только красиво петь, но и красиво танцевать. И у нас с вами сегодня есть возможность посмотреть, как же ей удалось воплотить это в жизнь. Встречайте, народный вокальный ансамбль «Лейсен» с песней «Мохтоулы егет». Şeşekni toplamaz Yigitlerinin akıllısı Üzüzünü moktamaz Oy hoy yigit bigrek şiber Kılan oyun kilişe Elleli belleli Kılan oyun kilişe Sin
Номер 6. Дуэт Нур. Нуриев Карим, Муратова Лейля. Город Арск. Янсам янармын. Раз. Сиңа жаным кабат киләмен сөйгәнемне мин бит беләмен аңлашмыйча йөрүебезгә син дә жаным ничек түзәсең янсам янар кисәм көярмен мин барыбер сине сөярмен мәхәббәтнең кайнарлыгында Yansam yanar, gitsem güyermen min barıbır Sine seyermen мәхәббәтнең кайнарлыгында Кулларымдагына йөртермен Аңлашыйк без әйдә, аңлашыйк сау буллашып Хата ясамыйк жанга урын таба алмыйча тормыш буйлап айрым атламыйк янсам янар кисәм көярмен мин барыбер сине сөярмен мәхәббәтнең кайнарлыгында йөрәгемдә генә йөртермен янсам янар кисәм көярмен мин барыбер сине сөярмен мәхәббәтнең кайнарлыгында кулларымда гына йөртермен Yansam yanar, küysem kıyarmen Min barıbır sine süyermen мәхәббәтнең кайнарлыгында йөрәгемдә генә йөртермен Янсам янар, кисәм көярмен мин барыбер сине сөярмен мәхәббәтнең кайнарлыгында кулларымда гына йөртермен Номер 7. Вокальный ансамбль «Дуэт Нур». Тюлечинский район. Киякоз юлары. Әйтер сүзім қалды, бір мәлне барысы юғалды, қойларда, бүгін сен қойларда, қойдан іздем сені қояштайларда, киіп қаз юлара, юғара, исемен қабатлап, саныймын йылдызларны, киіп қаз юлара,
dileysen Көп нәрсе өзгерді Ник шуны сезмейсең Мен башқа, сен башқа Тимәсін язмышқа Көңілләре шаған Яралақ қышқа Киіп қазы юллары Юғары, юғары Исеміңні қабатлап Санимын йылдызларны Bazı yollara Yuvarı, yuvarı İstemeli kavatlap Sanımın yıldızlarını Giyip bazı yollara Yuvarı, yuvarı İstemeli Sanımın yıldızlarını İstemeye kabatlap Sanımın yıldızlarını Номер 8. Дуэт Диас Азалия. Атнинский район. Галия белән Захиджара. Yıldız atılganda Uçraşkanlar günlerden bilen Bu dünyаны bilgenimden alıp Senin barlığını min bilem Senin barlığını min bilem Seni koyda min şunda galiyem Şadlanam yılıyımın hem gülem Mehbet aldığında başıyem Seni koyda min şunda galiyem Yıldızlarga Yıldız atılganda Yüreğime kondu yalıqını Bir yalıqını Dünya balıqıdırılır Süyü bulğandır ul ahırı Süyü bulğandır ul ahırı Seni koyda min şunda zahirem Yıraktan izlegen yalıqanım Yürekte qavınğan yalıqanım Seni koyda min şunda zahirem
Юлларга йылдыз атыганда гомерләре янып югала. Мәхәббәт гомерләрдән озын, мәңге яна, мәңге җырлана. Мәңге яна, мәңге җырлана. Сине кайда, мин шунда заһирем. Шатланам, елыймын һәм көләм. Мәхәббәт алдында баш иям. Син кайда, мин шунда заһирем. Син. Участники данной номинации завершили свои выступления. Дорогие друзья, уважаемые участники, объявляется перерыв. В 15 часов 15 минут состоится объявление участников второго тура. Конкурсный день будет продолжен в 15:40 с участников номинации «Вокал-соло средний». Конкурсный день продолжится в 15:40 с участников номинации «Вокал-соло средняя группа девочки» и «Вокал-соло старшая группа». Конкурсный день продолжится в 15:40.
уважаемые конкурсанты и педагоги, родители, уважаемые. Хочу еще раз напомнить, что все дальнейшие выступления вокалистов, солистов идут в объеме 2 куплетов. Вы это услышите, когда наш замечательный звукорежиссер уберет фонограмму. Не пугайтесь, это просто как бы выработанный лимит. Все, благодарю за понимание. Мы продолжаем наш конкурсный день. Номинация «Конферанс». Младшая группа номер 16. Галиулин Альмир, Тюлечинский район. Keyifleriniz nişeksin? Meniki şep, o'zingiz ko'rib turasiz, quyosh kibek balqiyim. Bunday salqin bo'ron vaqtlarda quyosh kibek balqib turuv bek rahat ekan. Bilasiz menga men shunday. Chunki men hozir sahnaga Laysan yomg'iri kibek jovi, oy yoqtisi kibek nurli, Salovat ko'priday sekimli. Arşa kızı Ahmediyeva güzelini şakram. Kışlav kuşlar bilen karşılavığız. Вокал-соло средней группы девочки номер 12. Damar alıp zenger yağlı gizep koyuşaba Yalan tepigre yaş kayınlar miңа tava Barır yılın irgen basu kırılar aşağıda Alıda mine yanar uşak buludım ürküde Barır yılın irgen basu kırılar aşağıda Alıda mine yanar uşak buludım ürküde Argay poyazdılıklanıp yıllar atılıp bara Tuğan jirim, izge jirim mine nazılap bara Kitimi bulmayı sıkmaklarım kırılar aşağıda Aylı kişte yanar uşak bulurum ötküde Kitimi bulmayı sıkmaklarım kırılar aşağıda Aylı kişte yanar uşak bulurum ötküde Номер 13. Гатаулина Адиля, Арский район. Білязігім, езігім. Canınız kayında, hey urmanda, urmanda, urmanda kuş kayında, şulay sağına tırgandır benim canınız kayında.
жан дускайымда біләзігім езігім киермін әлі өзім ятқа берер яры түгіл сиермін әлі өзім әй урманда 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 құш қайында шулай сағына тұрғандыр менің жан дускайымда. Адиля рахмет. Номер 14. Тухватулина Зиля, город Арск. Иртенге Нур. Туған елгейім, сүйген жергейім, ертеңгі сол нұрға көмілі, орман бойлары, бос ұюлары, бигірек енді мотор көрене. Орман бойлары, бос ұюлары, бигірек енді мотор көрене. Уяна собы, йылмайып қарый, ертеңгі соф қияш нұрына, мотор ойларым, тотлы хыялым, қошылсын шон хізмет жырына. Зиля, рахмет. Выноси. Номер 15. Алмаева Диана, город Арск. No Roots. I like digging holes and hiding things inside of them. When I grow old, I hope I won't forget to find them. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. I build a home and wait for someone to tear it down. Then pack it up in boxes, head for my next on running. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. And 1,000 times I've seen this road, 1,000 times. I've got no roots, but my home was never overground. I got no roots, but my home was never overground. I got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never overground. I got no roots, but my home was never overground. I got no roots. I've got no roots. I lie standing still, boy, that's just a wishful plan. Ask me where I come from, I'll say you're different land. But I've got memories and travel like gypsies in the night. I can't get some numbers when play by guessing game. It's just what plays what changes, whereas it's still the same. But I've got memories and travel like gypsies in the night.
I got a problem. I like digging holes, hiding a thing inside of them. When I grow old, I won't forget. Яночка, спасибо. Дина Алмаева һәм әлбәттә сезнең алкышларыгыз. Номинация конферанс старшая группа номер 6 Хидиатуллин Айзат, Атнинский район. Дуслар, беләсезме? Җырны тулысынча җырны менә мин конференция гына түгел, сәхнә эшчесе булып каушап киттем. Гафу итегез. Хәлләрегез ничек? Бик яхшы. Дуслар, беләсезме? Җырны кешегә тулысынча күңеленә җиткерер өчен аны бөтен кеше дә җиткерә алмый. Чөнки дөрестән дә тулысынча аны тасвирлап, тамашачыга җиткерер өчен уникаль сәләт кирәк. Ләкин нинди генә сәләт булса да, җырчы ничек кенә тырышса да, һәр җырны да алай җырлап булмый. Андый җырлар күп түгел. Беләсезме? Минемчә, Әдрән диңгез җыры шушы сирәк бер мисал. Динә Габдрахманова да юкка бу җырны сайламаган. Чөнки Таҗи Гыйззат һәм Салих Сәйдашевның бу җырына ул бер тыңлаудан гашык булган. Һәм инде җан дәвасы булган Әдрән диңгезен шул көчлелеген, тирәнлеген һәм инде шифалыгын җыр аша Динә Габдрахманова хәзер сезгә дә җиткерер. Каршы алыгыз сәхнәдә Саба кызы Динә Габдрахманова. Сезнең алкышларыгыз. Номер 17 Дина Габдрахманова, Әдрән диңгез. Әдрән диңгез, гүзәл диңгез, ой гүзәл диңгез. Күп яуларны күргән диңгез, күргән ул диңгез. Тау ботары Искәндәргә, Искәндәргә. Җан дивазын биргән диңгез, биргән ул диңгез. Әдрән диңгез, зәңгәр диңгез, ой зәңгәр диңгез. Култыклары 108, ой 108. Үзенең батыр улларына, көрәштердән биргән диңгез, биргән ул диңгез. Рәхмәт. Динә Габдрахманова, сезнең алкышларыгыз. Без барыбыз да яратып тыңлаган татар җырларында автор еш кына табигатькә мөрәҗәгать итә. Ул аннан киңәш сорап, үзенә күңел тынычлыгын җыя. Һәм инде бик яхшы мисал Бедре таллар җыры. Инешкә иелгән таллар янына килеп, гашыклар үзләренең серләрен сөйли, парсызлар ялгызлык хисләрен кичерә, һәм инде хәтта сандугач таллар янына килеп, нидер әйтергә теләп, үзенең хисләре турында сөйлисе килә. Әмма нәрсә әйтәсе килә ул аның белән? Менә бу сорауга җавапны төгәл итеп безнең сәхнәгә чыгачак киләсе җырчыбыз бирер. Каршы алыгыз, сәхнәдә Әминә Кәримова, Бедре таллар. Bir benle dolğun
норын оғылдыра. Ул гүзел кош безген иле, әйтергә телигән, әле монда килгәннәрнең хисләрен сөйлим икән. Ул гүзәл кош безген иле, әйтергә телигән, әле монда килгәннәрнең хисләрен сөйлим икән. Бөтре долар, сифат долар, ефәктән киенгәннәр, бәлки койга баскан кебек, инешкә иелгәннәр, иелмәгез һәрдан килә, сандугач сезгә кунсын, мәңге мәхәббәтнең серләрен сөйләп торсын. Рахмәт. Внимание! 16 номера в данной номинации не будет. Номер 19. Валиулина Ильсина, Тюлечинский район. Шәл бәйләдем. Şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəlim dügərək dügəldə, şəlim dügərək dügəl. Ənənə giydirgənənə yemlə, ənənə giydirgənənə yem, ənənə giydirgənənə yemlə, ənənə giydirgənənə yem. Uşu barıb qaytar idim, uşu barıb qaytar idim, canım kubələk tugul də, canım kubələk tugul. Ənənə giydirgənənə yemlə, ənənə giydirgənənə yem, ənənə giydirgənənə yemlə, ənənə giydirgənənə yem. Номинация «Конферанс. Средняя группа» номер 19. Насибуллина Руфина, Атнинский район. Сәлам, дуслар! Яз җитә башласа, чаңгыларны жәлли башлыйм мин. Киләсе кышка кадәр лайыклы ялга җибәрәсе була бит аларны. Шундый матур яз җәй айларында, я балкон пычмагында, я авылда өй очырмасында яшәп кара әле. Аллам сакласын. Ел әйләнәсе кирәк булып яшәүдән дә рәхәте юк. Хәзер чыгачак җырчыбызны да айлар, еллар буе бер туктамый тыңларга була. Ышанмасагыз, тыңлап карагыз. Сәхнәдә Мухаммедгалиева Илүзә авыл кише җыры белән каршы алыгыз.
Кишисini sağınıp Koydum gitken izlerden Yıllar öttü dik biz gene Biraz gına özgergen Şişmelerde kirler şaykap Şeşimini tarayım eli Sineni bilen ağıl kişin Bir koydu vurayım eli Şişmelerde kirler şaykap Şeşimini tarayım eli Sineni bilen ağıl kişin Bir koydu vurayım eli Yanlarımda sin var kebek Şişme boyuna düşkeş Eğlenip kaytır kuk yeşlik Salkın suların işkeş Şişmelerde kirler şaykap Şeşimini tarayım eli Sineni bilen ağıl kişin Bir koydu vurayım eli Şişmelerde kirler şaykap Şeşimini tarayım eli Sineni bilen ağıl kişin Bir koydu vurayım eli Hayırlı gün kadirli dostlar. Bir sırau birim әлі. Hazır bütün kişi жүрші деген сөз білен келешесіз ме? Yok. Нишегінде yok. Bütün kişi жырлый. Менә мәселен, минем әни суган турагында гына йылый. Калган вакытта гел жырлап йөри. Мин үзем дә математикада мәсьәлә чишкәндә дә яраткан җырларымны килим. Баш шәбрәк эшли. Сез дә шулай итегез. Килешәм, талантлы җырчылар сирәк була. Хәзер шуларның берсен сәхнәгә чакырам. Каршы алыгыз. Шавалиева Чулпан су буеннан әнкәй кайтып килә җыры белән. Су буеннан әнкәй кайтып килә. Туган җиренә әнкәй белән бергә. Чәчләренә җылы карлар булып, таламамыгы ява тынгына. Чәчләренә җылы карлар булып, таламамыгы ява тынгына. Хәтерлиме әнкәй күпме еллар, шушы сукмаклардан узганын, эзләп төштем икән сагынып ул. Чишмәдән су алган кыз җагын, эзләп төштем икән сагынып ул. Чишмәдән су алган кыз җагын. Переходим к номинации «Вокал-соло. Старшая группа». Номер 12. Зиннатуллина Эмилия, город Арск. Мин ышанам сиңа, серле Казан.
ягынан алып тутырарман суның салқынан мен қазанға бере алсам иде йөрәгемнең ярсу ялканан чишмәләрдә кизләү иңешләрдән җырлап ага суның алкына мин казанга бирә алсам иде йөрәгемнең ярсу ялканан мин ашанам сиңа серле казан мин ашанам сиңа алтыным мин казанга бирә алсам иде йөрәгемнең ярсу ялканан. Күзләремә алтын нурлар кайтты, күрәсезме ничек балкыйман, мин Казанга бирә алсам иде йөрәгемнең ярсу ялканан. Мин ашанам сиңа серле Казан, мин ашанам сиңа алтыным, мин Казанга бирә алсам иде йөрәгемнең ярсу ялканан. Рахмат. Номинация «Конферанс. Средняя группа» номер 12. Юсупова Амина, город Арск. Ә сезнең виртуаль күзлек турында ишеткәнегез бармы? Сочи, Парижга, Мамадышка барасың килсә, шул урынны кертәсең дә, шул текә күзлекләрне киеп, үзеңне нәкъ шул урында итеп хис итәсең ди. Тик бу күзлекләр текә булса да, су буендагы шаян багалар тавышын ишетмәгәч, хуш мәтрүшкәләрнең исен иснәмәгәч, аның кирәге дә юк. Матур җирләр күп, иң якыны берәү генә була шул, туган ягың. Юкка гына безнең Илзирә Сиражиева да туган ягым җирен сайламагандыр, сагынадыр. Әлбәттә, ул бит хәзер калада, Казан Федераль университетында укый. Кайтып килик әле үзебезнең туган якларыбызга, әти, әниләребез янына. Яз һаваларын иснәп килик. Киттекме? Илгизәр Мортазинкие, Гали Әхмәт Шаһи сүзләре. Туган ягым сәхнәдә Илзирә Сиражиева. Каршы алыгыз. Ey туган ягым, җырлыйм әле тагын, гүзәл бала
Внимание! 14 и 15 номера в данной номинации не будет. Номер 16. Мухарлямова Азалия, Тюлечинский район. Гармун маңа. Şыңла дәлі күміш тілләрі яндырыпла олсын йөрәгеңне бір әйләнік яшьлек илләре үтәлилә үтеп күңелемә бу моң мине һаман телердә уйнат әле уйнат гармуныңны гармун моңнарына ни җитә Şulmanlarda benim asıl jırım kile jayıp kuşağım Garmun mıngı tavga alıp mene Garmun mıngı özü bir laşın Ütelile ütüp köngelime Bu mıng meni halman dilirde Uynat eli uynat garmunыңны Гармун моңнарына не җитә Номер 17. Нигмадянов Данис, Тюлечинский район. Бер егет гармун сайлый. Barmaklары белән гүя гармун телләрен саный Берсин ала, берсин куя, бер егет гармун сайлый Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый Кейне кийгә яллый, яллый, бер егет гармун сайлый Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый Кейне кийгә яллый, яллый, бер егет гармун сайлый Уйнамый түзеп буламы кулда гармуны булганда Тыңгына тұрып қара сені көңлең мұңға тулғанда Гармун сайрый сандугачтай гармун сайрый да сайрый Кейне кийгә яллый, яллый, бер егет гармун сайлый Гармун сайрый сандугачтай гармун сайрый да сайрый Кейне кийгә яллый, яллый, бер егет гармун сайлый Внимание! 18, 19 и 20 номера в данной номинации не будет. Номер 21. Зайнуллина Ранья, Тюлечинский район. Кырларда туган жырым. Буразынадан шытып шыққан Кырларда туған жырым Турғайы белән қарышылый Маң белән туған жирем Буразынасын сағынып қойған Кырларда туған жырым Иген әлді қырлар мұңын Ол мен шулар Буразынадан шытып шыққан Кырларда туған жырым Жанда турғай мұңын
Номер 22. Сабирзянов Фаниль, Атнинский район. Кортаябыз инде деймәгіз. Картаябыз инде деймәгез, гомер үтә дип кимәгез. Балаларны күтәрешеп, таныкларны өстерешеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп. Сез булганда дөньялар матур, сез булганда ямле таң матур. Яшәгез әле без яшьләрдән, күреп хөрмәт тыеп ярату. Картаябыз инде димәгез, гомер үтә дип кимәгез. Балаларны күтәрешеп, таныкларны өстерешеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп. Ару-талусыз эшләгәнсез, аял белмичә яшәгәнсез. Яшьлек үткәнен сизмәгәнсез, гомер үткәнен күрмәгәнсез. Картаябыз инде димәгез, гомер үтә дип кимәгез. Балаларны күтәрешеп, таныкларны өстерешеп, яшәгез яратылып сөеп. Картаерга вакыт юк диеп. Номер 23. Хамидуллина Аделя, Атнинский район. Әне еме. Бала чакның матур мизгелләре, әниемнең исән вакыты. Кыска булган инде гомерләрең, сабый килер сине югалта. Şokta yüreğime dama yaşlarım. Dua kılıp ömür boylarına gel sağınıp seni yaşarım. Terezlerden qarab sabıy şaqa, qaytarsan deb ketdim əniyim. Yıllar ötkeşkene ağlayaldım, ömürlükə sinin gitwin. Şokta yüreğime dama yaşlarım. Dua kılıp ömür boylarına gel sağınıp seni yaşarım. Номинация «Конферанс», старшая группа, номер 5, Гениатуллина Дина, Атнинский район. Әдилә Хамидуллина. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Яңа елда сәгать телләре 12-не сукканда,
Үзіме бірер бәйгеде қатнашып қарарға сөз берген едім. Хыяларымның бірсі шыңға ашып бара. Мин сезнең алдығызда. Матурлық бәйгелерінде қатнаша алырлық, ұзын буым юк. Шәхсен үзім халық алдына шығып биерге. Уялам. Жырлағанымнан әне иде де туйды. Мин әйтем, біткен, бош біткен. Йылдызлық фестивалінде алып бару ұсталығын бұлдырам. Анда бұйға қарамаслар әлі. Күбірек, ішкі дүнияң білен сәлетіңе ихтибар етерлер деп ойлап, Инстаграмда отырғаншы сіздің ерден білен өзімні сынап қарыға бұлдым әлі. Кім біле? Бәлкім біздің орада да дәрежелі артист бұлырлық йылдызлар өсіп келедір. Хәзір шыларның бірсін сәхнеге шақырам. Сіздің алдығызда Аглиуллин Инсаф, үкінме, Әтнә районы. Өкінмә өткеннәргә, өкінмә киткеннәргә, өкінсин досы болып еріп, сәріңні сөткеннәргә. Өкінмә өз-өзіңә, кішілерінің сөзіне, әр вақыт адырсын әйдіп, туры қара көзіне. Өкінмә өз-өзіңә, кішілерінің сөзіне, әр вақыт адырсын әйдіп, туры қара көзіне. Өкінулер сағышлар, юғалтулар табышлар, әр кімге де айрым-айрым, бірілі шол язмышылар. Өкінмә өз-өзіңе, кішілерінің сөзіне, әр вақыт адырсын әйдіп, туры қара көзіне. Өкінмә өз-өзіңе, кішілерінің сөзіне, әр вақыт адырсын әйдіп, туры қара көзіне. Инсаф Аглиуллин. Баяғынан сәхне ортына кіргеш, бик тирән ойға берілдім бит әлі. Білесіз ме? Томашашы көңілі ниден тоғында емленіп, дәртленіп, мотурланып кете. Мен білем, томашашыға жан азығы, әсәхнеге нұр керек. Әсәхне нұры ниден барлыққа келе? Әлбәтте, йылдызшықлардан. Оларны сәхнеде көру білен, езлерде йылмаю барлыққа келе. Хәзір сәхнеге шығашақ йылдызыбыз да, артистлардан бір де қолышмасқа тырыша. Сіз менің білен тәғайын келешірсіз. Қаршалығыз Диас Сиразиев, Әқлиме, Әтнә районы. Сен менің яғыма қарамайсың да, сен менің дұрыда ойламайсың да, қарама ойлама, үндәшмә Әқлиме, сен генә менің ойымда. Қарама ойлама, үндәшмә Әқлиме, сен генә менің ойымда. Йөрәгем жылынып кете, йылмайып қарасам өзіңе. Қарама ойлама, үндәшмә Әқлиме, сен генә менің ойымда. Бары-бір қарырып су болып кетер, яз күні йөрәкнең қылларын шертер. Мин көтәм сағынып кил минем яныма, гүзәлем минем Әқлиме. Мин көтәм сағынып кил минем яныма, гүзәлем минем Әқлиме. Әқлиме, түрім, түтірім, түтім, түрім. Рахмат.
Дорогие друзья, мы продолжаем наш конкурсный день и переходим ко второму туру для участников номинации «Хореография. Младшая группа». Номинация «Хореография. Младшая группа» номер 7. Хореографический коллектив «Аллегро», город Арск. Удивительный сундук. Как улитка замок свой я беру всегда с собой. Удивительный сундук, в нем сокровища живут. Я пластинки старые собираю парами, чтоб друг друга слушали, чтоб не было скучно им. Та-та-та-тай, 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 та-та-тай. Да чего тут только нет, марок, стеклышек, монет, книги, письма любви, даже песни все мои были вроде бы ничьи, эти чудные ключи, а теперь они блестят и истории звенят. Та-ра-та-тай. Та-ра-та-тай. Та-та-та-тай, та-ра-та-тай, та-та-та-тай, та-та-та-тай, та-ра-та-тай, та-та-тай. Как улитка замок свой я беру всегда с собой. Удивительный сундук, в нем сокровища живут мои. Номинация «Конферанс. Средняя группа» номер 7. Кочурова Ольга, Максумов Ирик, Арск. Ирик, что ты делаешь? Помогаю выносить реквизит к следующему номеру, который называется «Удивительный сундук». Какой реквизит? Это моя шкатулка с украшениями, а сундук я оставила дома. Это шкатулка с украшениями? Да, но я же не знаю, что мне может пригодиться. Какое у меня будет настроение? Это что, у тебя еще сундук с гардеробом есть? Ну не сундук, а чемодан на колесиках. И это ради 2 выходов на сцену. Мне страшно представить, что ты берешь поездку на море. Да, Ирик, это гениальная система. Я уже с Нового года собираю все, что мне может пригодиться летом на море. Здесь главные слова «может пригодиться». Это как в стихах Маршака. Оля сдавала в багаж диван, чемодан, саквояж, корзину, картину, картонку. Помаду, заколки, резинки, расчески, булавки, платочки, салфетки, носочки, 3 кофточки, юбки, брюки, спортивный костюм, пижамы, шорты, халат, сарафаны, лаки, тени, крема от загара. Ну не может приличная девочка-дама прожить без приличного женского хлама. А вдруг пригодится? Папа всегда говорит, нам, женщин, не понять. Особенно, а вдруг пригодится? Какой у тебя мудрый папа.
Очень. Поэтому в семье у нас только одна девочка. Это мама. Нам всем этого хватает. А у нас в семье 3 девочки. И представляешь, какой у нас папа богатый? Представляю. Весь дом в сундуках с богатствами. Да, Ирик, вот такие мы девочки загадочные. А за кулисами столько красивых девочек, и у них столько богатства. Коллектив существует 23 года под руководством Аиды Рамазановны. У них, очень много побед и наград. Нет награды выше, чем восхищенные глаза благодарных зрителей и их аплодисменты. Встречайте, группа «Аллегро». Удивительный сундучок. Друзья, давайте еще раз представим, что на сцене у нас танцевальный коллектив «Аллегро». Представили. Отлично. Мы продолжаем и идем дальше. Номер 8. Хореографический коллектив «Максюта Дэнс», город Арск. Башкирский стилизованный танец «Кугарсендер».
Номинация «Конферанс», средняя группа, номер 13. Сабиров Ильяс, город Арск. Әйтәм бит, хәзер барысы да яз дип саташа башлады. Бигрәк тә кызлар инде. Бүген монда да тыңлап йөрим. Кеше сүзен тыңларга ярамаса да, колакка керә бит. 8 мартка яңа күлмәк алдым ди берсе, икенчесе сумочкасы белән мактана. Кызык инде бу кызлар. Нә без егетләргә әллә ни кирәкми дә. Матур костюм белән туфли алсан, шул җитә. Былай да матур. Кызлар икенче шул. Аларга бүләк сайлаганда да башлары әйләнеп бетә. Сыйныфташ кызларга быелны баллы бүләк бирдек. Шаттылар төсле инде. Кызлар шул бит инде. Баллы белән шәшәккә исләре китә. Шәшәк дигәннән изумруд бию төркеменең барлы кызлары да шәшәк кебек. Каршы алыгыз сәхнәдә изумруд бию төркеме. Тыпыр-тыпыр биргә имәниләннәр кирәк. Тыпыр-тыпыр биргә имәниләннәр кирәк. Имәниләннәр өстендә хәтфә паласлар кирәк. Имәниләннәр өстендә хәтфә паласлар кирәк. Хәтфә паласлар өстендә имән өстәлләр кирәк. Хәтфә паласлар өстендә имән өстәлләр кирәк. Имән өстәлләр өстендә көмеш табаклар кирәк. Имән өстәлләр өстендә көмеш табаклар кирәк. Көмеш табаклар өчен дә хөрмә җимешләр кирәк. Көмеш табаклар өчен дә хөрмә җимешләр кирәк. Хөрмә җимешләр ашарга алтын кашыклар кирәк. Алтын кашыклар тотарга кара кашлы кыз кирәк. Кара кашлы кыз кирәк. Кара кашлы кыз кирәк. Кара кашлы кыз каршына батыр егетләр кирәк. Кара кашлы кыз каршына батыр егетләр кирәк. Тыпыр-тыпыр биргә имәниләннәр кирәк. Тыпыр-тыпыр биргә имәниләннәр кирәк. Имәниләннәр өстендә хәтфә паласлар кирәк. Имәниләннәр өстендә хәтфә паласлар кирәк. Номер 10. Хореографический коллектив Сюмбике, город Арск. Кто там спрятался в траве? Кто там спрятался в траве? Очень интересно. Кто там спрятался в траве? Мы посмотрим вместе. Уа-па-па-па-па-парара, уа-па-па-па-па-пара. Жуби-жуби-жуби-жу, посмотрите на букашечек. Жуби-жуби-жуби-жу, на милашечек. Жуби-жуби-жуби-жу, посмотрите на букашечек. Жуби-жуби-жуби-жу, на милашечек. Уа, посмотри, кто это там? Правильно, это божья коровка.
там спрятался в траве? Очень интересно. Кто там спрятался в траве? Мы посмотрим вместе. Уа-па-па-па-па-парара, уа-па-па-па-па-пара. Жу-би-жу-би-жу-би-жу. Посмотрите на букашечек. Жу-би-жу-би-жу-би-жу. На милашечек. Жу-би-жу-би-жу-би-жу. Посмотрите на букашечек. Жу-би-жу-би-жу-би-жу. На милашечек. Посмотри, это гусеница. Скоро она станет красивой бабочкой. Кто там спрятался в траве? Очень интересно. Кто там спрятался в траве? Мы посмотрим вместе. Уа-па-па-па-па-парара, уа-па-па-па-па-пара. Жуби-жуби-жуби-жу. Посмотрите на букашечек. Жуби-жуби-жуби-жу. На милашечек. Жуби-жуби-жуби-жу. Посмотрите на букашечек. Жуби-жуби-жуби-жу. На милашечек. Кто это сплел паутину? Это же паук! Номер 11. Хореографический коллектив «Экспромт», группа «Сплетение», Сабинский район. «Остров детства». Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живем. Чунга-чанга, песенку поем. Чудо-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга, наше счастье постоянно. Жуй кокосы, ешь бананы. Жуй кокосы, ешь бананы. Чунга-чанга. Чунга-чанга, места лучше нет. Чунга-чанга, мы не знаем бед. Чунга-чанга, кто здесь прожил час? Чунга-чанга не покинет нас. Чудо-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга. Наше счастье постоянно. Жуй кокосы, ешь бананы. Жуй кокосы, ешь бананы. Чунга-чанга. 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 Чудо-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга. Наше счастье постоянно. Жуй кокосы, ешь бананы. Жуй кокосы, ешь бананы. Чунга-чанга. Чунга-чанга. Номер 12. Хореографический коллектив «Яшлик», группа «Мизгаль», Сабинский район. Хлоп-хлоп. Веселей, песни сердце согрей, любая беда миг отступит тогда. За мной
мотив, этот бодрый мотив. Ты песенки в такт, пей в ладоши вот так. Эй, кто там грустит, ни к чему хмурый вид. Мелодии в такт, надо хлопать вот так. Пусть будет у нас больше радостных глаз, пусть будет мой друг больше света вокруг. Тоска не нужна, для чего нам она? Мелодии в такт, надо хлопать вот так. Полезный для всех добрый юморист, и песенки в такт, и в ладоши вот так. Пусть будет у нас больше радостных глаз, пусть будет мой друг больше света вокруг. Со мной подхватив этот бодрый мотив, мелодии в такт, и в ладоши вот так. Со мной подхватив этот бодрый мотив, мелодии в такт, и в ладоши вот так. Эй! Номер 13. Хореографический коллектив «Экиет», Тюльчинский район. Бахорны көтеп алыш, встречая весну. جنوني همكوني قبلوني جنوني
Номинация «Конферанс». Младшая группа номер 17. Ахмадвалиев Данияр, Абдуллин Алсу, Тюличи. Қобаттан сізге ишемісіз деп дәсәбіз. Жылы энергетикалы Қунақшы Болташ районына рәхмәт әйтәбіз. Мимында бірінші топқыр. Әхәзі сәхнеге шығашақ қызлар да Болташ районы сәхнесінде бірінші топқыр қоднашалар. Әйе, бірінші адымлар гел қорқыта, ләкин іште қола. Шуңа күрә аларға құлшабырға ұнытмағыз. Нәрсе ұшырасың сен анда? Сен сәхнеге шығарға ошықтырдың да. Ошап тұрға үлгірмедім. Әмиңа қая? Эх, досты батала, ол су, сен күліп кәлерге тұрма әлі. Әне, сюрприз беу коллективынан үрнек ол. Нешлилер сұналар, достату, бір зұр ғоля болып инде 4 ел бірге. Әйде, шоқыр қорық бірге. Қор соғыз, сәхнеде сюрприз беу коллективі Фантазия группасы. Чипатуха, девка пляшная, чепуха, каблучок точеный, разговор ученый. Чипатуха, девка пляшная, чепуха, каблучок точеный, разговор ученый. Повеселиться, девчата, веселитесь дольше, ты ваша молодость не вернется больше. Чипатуха, то ли девка присушилась, и грядят на нее одну глядят. Чипатуха, то не девка присушилась, и грядят на нее одну глядят. Номинация «Конферанс». Младшая группа номер 18. Шафиков Карим, Аухадива Алия, Тюлечинский район.
Şapmısın? Kerim, sen o kızlarının koysun indikte siyorata. Nerse o şey, hobbilerin koyan bile bitirdin sun. Aliye, minyon informasiya toplarga yaratam. Emne benim yaratkan tesem nindi? Nerse? Bilmedi bilesin melle. Nindi? Aliye. Bu big ağır sırav. Kerim, nindi? Kara. Dürüst. Kara dim ana sürpriz büyük kolektive kızlar basıp dura. Sinem bile sileşip unutup da jibergenmin. Nu Kerim, bu sıramdan kutuldum deyip uylama. Dostlar, sahnede sürpriz büyük kolektive İzmirut Türk'ünü karşı algız. Переходим к номинации «Хореография. Средняя группа». Номер 7. Хореографический коллектив «Аллегро», город Арск, татарский стилизованный танец «Сихрищен Барлык». Güzelliğin aleminin kökünün kızı
Düşlerim ağrılar Kaydazı hislerini Kızlarımın attıgılar Beklaganlar şehit sözler Yalğız gülenin yarına Dolqan sağışa Kimini gönül sağına Номер 8. Хореографический коллектив Сюмбике. Город Арск. Рахат Балашак. Мин кояшка елмаям, кояш миңа Мин җилләргә кул булыйм, дәшәм уйнарга Үз өемдә үз көем, үз җырым минем Әйдә җырла кушылып, син дустым минем Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын Матур, матур, бала, бала, балаша булсын Гөлләр, чәчәк, аталар, яр биреп җиргә Авыр булган эшләрдә җиңел ул бергә Дуслар булса янәшә, яшәмә рәхәт Әти, әни, туганнар, сезгә мең рәхмәт Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын Матур, матур, бала, бала, балаша булсын Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын Әти, әни янында, әби, бабай сагында Матур, матур, бала, бала, балаша булсын Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын Әти, әни янында, әби, бабай сагында Матур, матур, бала, бала, балаша булсын Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын Матур, матур, бала, бала, балаша булсын Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын Әти, әни янында, әби, бабай сагында Матур, матур, бала, бала, балаша булсын Номер 9. Хореографический коллектив Яшлек. Номер 9. Хореографический коллектив Яшлек. Сабинский район. Тоуда.
Номер 10. Хореографический коллектив «Экспромт». Сабинский район. Рябинушка. Номинация «Конферанс. Младшая группа» номер 21. Галимбеков Камиль, Галимбеков Айбулат. Тюлечинский район. Әбәс киләсе номерны елган итәргә чыктыгалар. Тукта Айбулат. Башта бу номер турында, коллектив турында бераз сөйләп үтәргә кирәк минемчә. Сөйләп? Буау, Чулпан бию коллектива. Бу исемне аларга, укытучы апаларга, йолдызга тиңләп кушкан. Әйе шул, Чулпан йолдызы бит, иң якты йолдыз. Шул йолдызга тиң булсын дигән ул. Ярай, әбиюләре турында ни дисең? Ансында мин сөйлимме? Сөйләү, ул синең быелгы фишкаң түгелме соң? Анысы әйе. Ярай, тик башта бер сорау. Урман сүлесендә нинди хисләр тудыра? Урман көч җыя торган, энергия ала торган урын минем өчен. Димәк, киләсе бию тамашачыларыбызда бары тик җылы хисләр генә уятыр. Урман буйлап үзләре белән сәяхәткә чакыра сезне кызлар. Алар бик матур җыр сайлаганнар. Уйларны барыбыз да белә. Сез аны беренче нотасыннан ук танырсыз. Сәхнәдә Чулпан бию коллективы.
Номер 12. Образцовый детский хореографический коллектив «Сюрприз». Группа «Василек». Тюлечинский район. Эй да босс и кебос. Номер 13. Образцовый хореографический коллектив «Ол Шешек». Атнинский район. Кунгель Хисе. Аңлатыгыз, ник бу дөньяда калдыралар? Сездән үрнәк алмыйлар, бер-берсен яратканнар. Кыш кайларым үтәдем, аны бик нык мин сагынам. Очып китсәм сезнең белән төзәлер, бәлки ярам. Siz mingana kanat birib nik ağlayıp gitmişsiz. Kışlarım anlattığız, nik seygenler ayırım ötkereli. Zayağa gümürlerim bir-birsiz nişek düzeler. Kış kaylarım ötenem, kaşıp bulmuy oylarımdan. Aşıp gitsem sesning bilen düzelmez miken yaram. Siz mingana kanat birib nik ağlayıp gitmişsiz. Ayaklarga
Номер 14. Хореографический коллектив «Алканат». Атнинский район. На репетицию. Номинация «Конферанс», средняя группа, номер 10. Минулина Жасмин, город Арск. Мы говорили о суперсиле участников созвездия Йылдызлык. Мне кажется, одно из самых недосягаемых – это умение взять себя в руки и не волноваться перед выступлением. Я, к сожалению, пока не обладаю этой способностью. Настолько, что сегодня своей паникой напугала весь арский батальон, направляющийся на фестиваль. Меня тут же взялись успокаивать коллектив «Талисман». Сразу видно, педагоги. Парни, ребята из этого ансамбля учатся в Арском педагогическом колледже. Будущие учителя. В автобусе всю дорогу пытались ободрить меня. Сначала в ход пошли методички по воспитанию детей, потом уговоры, утешения, разговоры. Но ничего не помогало. Абсолютно ничего, пока они не начали танцевать. И все как рукой сняло. Вот даже сейчас им через минуту выступать, а они там стоят и за меня переживают. Ребята, все хорошо. Ну ладно, друзья, мне пора. Теперь моя очередь поддерживать ребят. А вы пока посмотрите этот светлый и волшебный танец. Встречайте хореографический коллектив «Талисман». Хореография старшей группы номер 1. Havadağı yıldızlarını tatlımağa tutarırga,
Sağlıgaç kilde geli jırlaşıp otururga Dudek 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 yürüyüşümüzler İş kuyuşga kilde geli yaşlı kızlarımızlar Dudek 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 yürüyüşlerge Uyumlu körük jırlık bir alsın sağlık süylerge Uyumlu körük jırlık bir Alsın sağlık süylerge İş kuyunu başlaymış Soçata minim kuşlarım Mаңлы итеп жырлап бирәм сезнең чыр дусларым Наза, наза, наза гөлләре белән Бәхетлеләр өйләрендә сөйгән ярлары белән Наза, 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 наза кия парыя Сөйгән ярымында түгел шуңа күңелем бая Наза, наза, наза гөлләре белән Бәхетлеләр өйләрендә сөйгән ярлары белән Наза, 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 наза кия парыя Сөйгән ярымында түгел шуңа күңелем бая Бигәле, бигәле күрсеннәр Баскан җирдә ут чыгара Бигәрә булган үзеннәр Бездә тула басалар Сездә ничек бездә шулай биек күңел ачалар Ай тугай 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 Сайлы тугай сайлы тугай Бездә шулай бездә сагынамый Күңелле күңелле күңел сагынлары Бездә туйларында уста егетләр кызлары Күңелле күңелле күңел сагынлары Бездә туйларында уста егетләр кызлары Переходим к номинации «Вокал-соло. Первая младшая группа». Номер 10. Губаева Ясмина. Арский район. Мухоморы. Жили-были мухоморы под зеленою сосной, красные, как помидоры, с белоснежной бородой, с белоснежной бородой. Мухоморы часто спорят, кто красивей и вкусней. Мухоморы, мухоморы, с вами веселей. Я по узенькой тропинке в лес зеленую бегу, соберу букет в корзинку, мухомор обойду, мухомор обойду. Мухоморы часто спорят, кто красивей и вкусней. Мухоморы, мухоморы, с вами веселей. Такие жили мухоморы под зеленою сосной, красные, как помидоры, с белоснежной бородой, с белоснежной бородой. Мухоморы часто спорят, кто красивей и вкусней. Мухоморы,
Внимание! Руководителей танцевальных коллективов приглашаем на круглый стол по номинации «Хореография» прямо сейчас в 228 кабинет, который находится на втором этаже детской школы искусств. Руководителей танцевальных коллективов прямо сейчас приглашаем на круглый стол по номинации «Хореография» в 228 кабинет, который находится на втором этаже детской школы искусств. Мы продолжаем. Номер 11. Ахмедянов Рамиль. Город Арск. Когда мои друзья со мной. Если с другом вышел путь, если с другом вышел путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Там, где трудно одному, там, где трудно одному, справлюсь вместе с вами. Где чего-то не пойму, где чего-то не пойму, разберем с друзьями. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. На медведя, друзья, на медведя, друзья, выйду без испуга. Если с другом буду я, если с другом буду я, а медведь без друга. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хай! Участник под номером 13 в данной номинации выступит чуть позже. Переходим к номинации «Вокал-соло», вторая младшая группа. Номер 23. Хакимуллина Лиана. Город Арск. Беллюр Шишме. Aşıklarının serin tükmegen, il yaklarga kimler gitmegen, şul sularni
Номинация «Вокал-соло. Первая младшая группа». Номер 13. Ахмедгалиев Адель. Город Арск. Нарисовать мечту. Как бы хотел я нарисовать мечту, солнце и ветер, молнии на лету. Как бы хотел я нарисовать полет, ветер свободы, что меня вдаль несет. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты, чтоб украсах свет нам возвратил рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говори прощай. Как бы хотел я время нарисовать, чтобы навек улыбку твою поймать, чтобы навечно в красках застывший свет в рамке окна оставила свой силуэт. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты, чтоб украсах свет нам возвратил рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говори прощай. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты, чтоб в красах свет нам возвратил рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говори прощай. Не говори прощай, не говори прощай, чтобы каждой минуте вслед не говори прощай. Номинация «Конферанс. Младшая группа» номер 9. Гильмудинова Замира, Шаймулин Ильяр. Город Арск. Калфа кигән кыз баланын багып алшы йөзенә. Нинди гүзәл татар кызы, күз тимәсен үзенә. Килешеп тора түбәтәй, аның күркәм йөзенә. Нинди матур татар, улы күз тимәсен үзенә. Ильяр, бу фестивальгә килүчеләрдән мин үзебезне генә шулай матур булыр дип уйлаган идем. Йолдызлык фестиваленә дип ничә көн йокламыйча әни белән костюм уйладык. Бөтен кешене дә уздырырлык булсын дидек. Нәрсә дисез, килешәме үземә? Замира, тынычлан, бик матур син. Рәхмәт, рәхмәт. Карап торам да, монда бөтен халык тырышкан. Менә монда апаларга гына күз сал әле. Барысы да соңгы модадан киенгәннәр. Әлбәттә киенерләр. Жюри әгъзалары бит алар. Фестивальнең йөзек кашлары. Ә хәзер сәхнә артына күз сал әле. Онда бер бик матур киемнән бер бик матур кыз басып тора. Минем кебекме? Синең кебек бик матур. Әле ул бик тырышта. Уку алдынгысы да күп кенә конкурслардан катнашып, җиңүләр дә яулаган. Мине кайчан сәхнәгә дәшерләр дип көтәм икән? Каршы алыгы сәхнәдә
Надо шуны зилә. Керәшен халык җыры. Эй, без идек, без идек. Кара бүдрә чәчләремне үреп салчы тулымың. Йөрәгемә чабып кергең, минем елгар кулыным. Эй, без идек, без идек, менә без тагын килдек. Эй, менә сезгә килгәч кенә, якын дусларны күрдек. Сары сандугач баласы, сары читек читендә, сиңа бүләк атлас күлмәк сары сандык эчендә. Сары сандугач баласы, сары читек читендә, сиңа бүләк атлас күлмәк сары сандык эчендә. Эй, без идек, менә без тагын килдек. Эй, менә сезгә килгәч кенә, якын дусларны күрдек. Быел язын чәчкән идем, бер кишәрлек тарылы. Сагынулардан күңелләргә сагыш калды сарылып. Быел язын чәчкән идем, бер кишәрлек тарылы. Сагынулардан күңелләргә сагыш калды сарылып. Эй, без идек, менә без тагын килдек. Менә без тагын килдек. Эй, менә сезгә килгәч кенә, якын дусларны күрдек. Без яшәгән бу юлларла калсын заман җырында, без җырлаган бу җырларда калсын таян моңында. Без яшәгән бу юлларла калсын заман җырында, без җырлаган бу җырларда калсын таян моңында. Эй, без идек, менә без тагын килдек. Номер 29. Назимуллин Самат. Город Арск. Корлы Миләш. Композиция «Наша армия». Стройные ряды под небом чистым, это наши славные полки. С вами танкисты и артиллеристы, летчики, стрелки и моряки. Моя армия сильная, моя армия смелая, моя армия гордая, это песня об армии моей. Наша армия самая сильная, наша армия самая смелая, наша армия самая гордая,
шәһәрләр. Безнең өчен кадерледер Казан дигән гәһәрләр. Казанның моңлар чишмәсе, бардыр синең серләрең. Урамнарында рухланып йөргән Тукай кичләре. Урамнарында рухланып йөргән Тукай кичләре. Яшен олы йөзең нурлы, Болгарның син баласы. Ташларында сакланады татарның бар ярасы. Казанның моңлар чишмәсе, бардыр синең серләрең. Урамнарында рухланып йөргән Сәйдәш кичләре. Урамнарында рухланып йөргән Сәйдәш кичләре. Милләтле син зиннәтле, Иделдә туган халык. Озан әйтә бүген Казан, Озанның баю халык. Казанның моңлар чишмәсе, серле һәм дәртле кала. Синдә туган җыр чишмәсе, бөтен дөньяга агып. Казанның моңлар чишмәсе, серле һәм дәртле кала. Синдә туган җыр чишмәсе, бөтен дөньяга агып. Синдә туган җыр чишмәсе, бөтен дөньяга агып. Номер 33. Ибрагимова Амина. Город Арск. Смешной паренек. У нас в переулке над самой рекой жил парень вихрастый и очень смешной. Сидел под окошком до самой зари и песенки мне как ромашки дарит. Про жаркий день, про яркий снег, про ночь, про солнце, про рассвет, про то, что жить нам вечно, и про любовь, конечно. Однажды увидев того паренька, сказала из песен и свяжешь венка. Они поэтичны и очень нежны, но мне эти песни совсем не нужны. Про жаркий день, про яркий снег, про ночь, про солнце, про рассвет, про то, что жить нам вечно, и про любовь, конечно. Смешной паренек покраснел до волос. Он песни свои, как букетик, унес. И день стал печален и мрачен и тих. Остался от песенок только мотив. Пара-па-пайру-пайру-рам, пара-па-пайру-пайру-рам, пара-па-пайру-пайра, пара-па-пайру-пайра. И дни, словно годы, тянулись пока не встретила снова того паренька. Меня, говорю, хоть ругай и брони, возьми мое сердце, а песни верни. Про жаркий день, про яркий снег, про ночь, про солнце, про рассвет, про то, что жить нам вечно, и про любовь, конечно. Про то, что жить нам вечно, и про любовь, конечно.
Номер 39. Галимов Тимирхан. Тюлечинский район. Идел буе кайыннары. Күпмек арасында карап туймыйм, Идел буе кайнарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыга төсле Идел ярына. Мин яратам сезне картәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңартам. Мин яратам сезне картәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңартам. Мин кояшка таба, таңга таба, ястүрене таба юлалам. Гөлләр арасына үләнәргә, үзенәргә кереп юалам. Мин яратам сезне картәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңартам. Мин яратам сезне картәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңартам. Кайнарны җирдә тирбәлүе, рәхәт бирә минем күңелгә. Белми күпме туры килер икән, туган илем буйлап йөрергә. Мин яратам сезне картәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңартам. Мин яратам сезне картәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңартам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңартам. Йөрәк җырларымны яңартам. Йөрәк җырларымны яңартам. Номер 45. Зарипова Ания. Однинский район. Хәерле көн. Хәерле көн димен һәр бөҗәккә. Хәерле көн телим гөлләргә. Сөйкемлелек телим яшь кызларга. Һәм сабырлык телим ирләргә. Таңнар саен хәерле көн телим, аяз күкләр телим җиремә. Кояшлы көн телим бар кешегә, һәм иминлек телим илемә. Юлчыларга хәерле юл телим.
күккелер телим жеріме. Кояшлы күн телим бар кешіге. Һәм иминлек телим иліме. Таңнар сайын хәерле көн телим, аяз күккелер телим жеріме. Кояшлы күн телим бар кешіге. Һәм иминлек телим иліме. Һәм иминлек телим иліме. Номер 49. Галямова Залия. Аднинский район. Гармунчиға. Kullarında deliyan garmon eydeli bir tarteli. Kullarında deliyan garmon eydeli bir tarteli. Uyuna busken jırlap gitken kilerini sayrat teli. Uyuna busken jırlap gitken kilerini sayrat teli. Şükür akşamlarını oynaşağını sarmanlarını. Şükür akşamlarını oynaşağını sarmanlarını. Oyna bizge ol ilgilige koytalmay kalganlarını. Oyna bizge ol ilgilige koytalmay kalganlarını. Uyuna garmon şanı bizni sağış sarğan günlerde. Uyuna garmon şanı bizni sağış sarğan günlerde. Şuşu kiler alıp qaytar tuva busken illerge. Şuşu kiler alıp qaytar tuva busken illerge. Uğram kileri hazırda kulakta şınlaptıra. Uğram kileri hazırda kulakta şınlaptıra. Tuğan yaklarga koyta biz garmonları sanlap kına. Tuğan yaklarga koyta biz garmonları sanlap kına. Hey! Переходим к номинации «Вокал-соло. Средняя группа «Мальчики». Номер 3. Исламов Ильхам. Тюлечинский район. Әйләнеп ауылға қойт әлі. Yoxsınam дейсің сен неге соң ғұмырың ұзмаған бит әлі туған яқ туфрағын сағынып әйләніп ауылға қойт әлі туған яқ туфрағын сағынып
Saf şişme suları havası Tuğayı bılını urmanı Kış çakılap alırlar üzerine Eğlenip avılga koytele Kış çakılap alırlar üzerine Eğlenip avılga koytele Gözlerin yaman su bıyıklar Ağlarda avılını sağına Koygarıma mağayıma yüksünma Eğlenip avılga koytına Koygarıma mağayıma yüksünma Eğlenip avılga koytele Sınam disin sinnigesin Ömürün uzmağan bitele Tuğan yak tuprağını sağınap Eğlenip avılga koytele Tuğan yok tuprağını sağınap Eğlenip avılga koytele Номер 4. Нигматянов Данияр, Тюльчинский район. НК. Минетоңда уят әлі. Әнекей минетоңда уят әлі Уяткандай малай шағымда Шиде тұрған ерімні алып От күтерге барам тағында Шиде тұрған ерімні алып От күтерге барам тағында Даладағы ол су таңа туан Тағыны келе минем көресім Ойнақлыпла ерген тойқайларынан Ялқайларын келе өресім Оланы яңғыр атып яштай кішіні Тәуке таңа иер салғаннар Әнекей мені таңда уят әлі Дала үстіне тұман сарғанда Әнекей мені таңда уят әлі Дала üstüne tırman
сарғанда әнекей мені таңда уят әлі дала үстіне тұман сарғанда дала üstüne duman sarganda Enekey mine tongda uyat әлі Ахмад. Номинация конференц средняя группа номер 10. Минулина Жасмин, город Арск. Привет, созвездие! Привет, гостеприимный Балтасинский район! Давайте знакомиться. Меня зовут Жасмин. И я вышла на эту сцену с важной миссией. Рассказать о талантах нашей республики. Можете так и называть меня. Агент по раскрытию особо тяжких. Ой, особо талантливых. Преступников. Почему преступников? Да потому что стоит их только услышать, как они тут же украдут ваши сердца и безоговорочно влюбят в себя. Сопротивление абсолютно бесполезно. Вот, например, вокальный ансамбль «Кунгля Блащак» своей песней говорит об этой несоизмеримой силе музыки. В каждый дом она приносит счастье. Детство каждого из нас наполняет творчеством, а услышанные песни непременно остаются в сердце каждого ребенка. Давайте же скорее позовем их сюда. Но помните, стоит их однажды услышать, и забыть уже не получится. Потом не говорите, что я вас не предупреждала. Вокальный ансамбль «Кунгля Блащак» с песней «Бәхетле Балашак», что в переводе на русский означает «музыкальное счастливое детство». Вокальный ансамбль младшая группа номер 4. Шатлык істейсің, бәйрәм алып келесің, біздің болашағыбызны жырғамынға көмәсің. Туған күнің құтлы болсын, жырлы мұңлы болашақ. Сенде жырлаған бар жырлар, еректе сақланашақ. Bir səhnəgə jıyılğan, sindəginə birgələşib, dostluq jırı suzılan. Tuğan günün qutlu bulsun, jırlı мұңлы болашақ. Синде жырлаған бар жырлар, йөрәккә сакланашақ. Жырлы мұңлы болашақ, ля-ля-ля-ля-ля. Жырлы мұңлы болашақ, болашақ. Жырлы мұңлы болашақ, ля-ля-ля-ля-ля. Жырлы мұңлы болашақ, болашақ. Жырлап биік ұзақ яша, оңаш яусын һәр қашан. Матур милли жырлар жырлап, үтсен безнең болашақ. Туған күнең құтлы булсын, жырлы мұңлы болашақ. Синде жырлаған бар жырлар, йөрәктә сакланашақ.
Номинация «Конференц» младшая группа номер 10. Махмутова Эльвина, город Арск. Сизгәнсендер инде, дуслар, мин матур ялтырап торган әйберләр яратам. Сәхнәгә чыкканда бигрәк тә менә сезнең дә матур күлмәкләр, якты йөзләр күрәсегез килә. Чөнки бар кешедә матурлыкка танышам. Менә сезнең дә Менә мәсәлән, сезнең дә матур күлмәкләр, якты йөзләр күрәсегез килә. Чөнки бар кешедә матурлыкка тартылам. Үзләре матур, йылтыр-йылтыр килеп торган костюмлары да чәчеп торам. Сәхнәдә өнче бөртекләре! Вокальный ансамбль средняя группа номер 7. Çiçekler, gül çiçekler, gül çiçekler, jiya jiya. Eti de takıya giysen, eni de takıya giysen, takıya giysen. Ağlarda görgen köşeler, la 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 la, matur desen. La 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 la, la la la. La la la, matur desen. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, matur desen. Tağınırdım küp takıya, al çiçekler, gül çiçekler, gül çiçekler, jiya jiya. Zorada takıya giysen, Duzlarda takıya giysen, takıya giysen. Takıya görgen köşeler, la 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 la, matur desen. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, matur desen. La la la, la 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 la, la la la. La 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 la, la la la, matur desen. Örgüsüz de takıya, al çiçekler, gül çiçekler, gül çiçekler, jiya jiya. Bariler takıya giysen, baciler takıya giysen, takıya giysen. Takıya görgen köşeler, la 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 la, matur desen. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, matur desen. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, matur desen. Jir matur, matur desen. Зиля. Номер 9. Образцовый вокальный ансамбль «Нур». Отнинский район. Елмай. Yılmayırğa sebep kütme, bir karada güzgüge. Yılmay bakıp var dünyaya, yılmay bakıp üzüne, yılmay bakıp üzüne. Yılmay, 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 yemlensin bile yümen. Kış kokusun yılmayıp, deresen benim
Егет юла сәлем. Йылма, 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 ямнансын тираюның. Кыш болсын йылмайып, тәрәсән минем сені. Йылма, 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 ямнансын тираюның. Кояш болсын йылмайып, тәрәсән минем сені. Кыш болсын йылмайып, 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 дусларға әти-әнигә. Йылмайып тәшік фәкать, йылмаюдан күн ямлансын. Көләш булсын, һәр сәгать. Йылмай, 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 йылмай. Йылмай, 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 йылмай. Йылмай, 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 ямлансын тирә-юнәк. Кыш булсын йылмаеп, тәрәсәм минем синең. Йылмай, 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 ямлансын тирә-юнәк. Кояш булсын йылмаеп, тәрәсәм минем синең. Тәрәсәм минем синең. Йылмай, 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 йылмай. Участники номинации «Вокальный ансамбль» завершили свои выступления. Объявление результатов. Имена участников второго тура в номинациях «Вокал-соло средняя группа девочки» и «Вокал-соло старшая группа» состоится в 18:40. Объявление результатов в 18:40. Конкурсный день продолжится в 18:50. Все участники, которые уже выступили во втором туре, могут отправляться смело домой и ждать результаты на сайте фестиваля www.yol.ru. Счастливого вам пути!
во второй тур проходят Гатаулина Адиля, Гаджарахманова Дина и Мухаммадгалиева Илюза. Мухаммадгалиева. Вокал соло старшая группа. Сиразиева Ильзира, Мугарлямова Азария и Нигматяна Танис. Поздравляем участников второго тура. Просим прямо сейчас давать фонограмму нашему звукорежиссеру. Те, кто в этом году, к сожалению, дальше не прошел, просим не расстраиваться и ждем вас в следующем году. Спасибо за внимание. Участников второго тура просим проходить за кулисы. Участников второго тура просим проходить за кулисы.
Участников второго тура просим пройти за кулисы. Мы продолжаем. Номинация «Вокал-соло» средняя группа «Девочки». Номер 13. Гатаулина Адиля. Арский район. Шишмеюла.
суы бигрәк тәмле, булса да рәтәк салкын. Фәреш тәме канатын салгандыга укыган халкым. Фәреш тәме канатын салгандыга укыган халкым. Дыга укыган халкым. Номер 17. Габдрахманова Дина. Сабинский район. Безнең ил. Boşlarıma kiygen işlepemden 88 iken ülgüsü Kilgenlerden birlik korap durar Диночка, Дин, можете снова попросить? Хорошо поешь, а то очень высоко микрофон держишь. Ой, Да, извините. закрывает, а телевизионная камера вот снимает вот сейчас, да, и лица не видно. У тебя лицо красивое, очень хорошо. Надо вот так. Спасибо. Да, да, Вот так? все нормально, да. Хорошо. Да, вот так, вот так. Угол может вот так вот даже, да? Ну не закрывай лицо вот так. Хорошо. Давай снова. Хорошо. Boşlarıma kiygen işlepemden 88 iken ülgüsü Kilgenlerden birlik korap duram Siz ikensiz dünya küzgüsü Безнең ил сандугач сайрар җирелә Безнең ил уйнар көлер шир Безнең ил сандугач сайрар җирелә Безнең ил уйнар көлер шир Olma boğçalarına koy girsem Matur kızlar olmaşıyadır Yüzleriniz yoktu suzsuz tatlı Күңел кәем сезне сөядер Безнең ил сандугач сайрар җирелә Безнең ил уйнар көлер шир Безнең ил сандугач сайрар җирелә Безнең ил уйнар көлер шир Салкын чишмәләргә чиләк куйдым Мөлдер генә мөлдер тулсын дип Сезләр моңайганга без җырлыйбыз Күңел көйләрегез булсын дип
Номер 20. Мухаммедгалиева Илюза. Аднинский район. Урман Буйлара. Жырларым сыймый жаныма, шығамын болынларға. Урманнарда ерим жырлап, үзіліп сағынғанда, үзіліп сағынғанда. Эх, урман буйлары, бұрылма юллары, қайтып келем ауылым сиңа, түзер хәлім қалмады. Эх, урман буйлары, бұрылма юллары, қайтып келем ауылым сиңа, түзер хәлім қалмады. Именlerden köş alamda, sarılam kayınına. Tuğan şiride bir kureşik, tabıkla jayınğına, tabıkla jayınğına. Eh, hurman buyları, bırılma yolları, qaytıp kelem ağlım siңа, түзер хәлім қалмады. Болынларда бір жырласам, қушылып тұрғайына. Дүния хәлләре ұнытыла әріме буйларында, әріме буйларында. Эх, хурман буйлары, бұрылма юллары, қайтып келем ауылым сиңа, түзер хәлім қалмады. Эх, хурман буйлары, бұрылма юллары, қайтып келем ауылым сиңа, түзер хәлім қалмады. Қайтып келем ауылым сиңа, түзер хәлім қалмады. Түзер хәлім қалмады. Переходим к номинации «Вокал-соло. Старшая группа». Номер 13. Серазиева Ильзира. Арский район. Козансу. Апау алла, уфалла, тұрған жерлерім қала. Апау алла, уфалла, шулы тұрған жерлерім қала. Тұрған жерлерім жәл түгел туып өскен ел қала. Тұрған жерлерім жәл түгел туып өскен ел қала. Қазан суны шыққан шақта жуйдым білесігіміні. Қазан суны шыққан шақта жуйдым білесігіміні. Кетерсің де қайтмассың деп өзіме көз өзегіміні. Кетерсің де қайтмассың деп өзіме көз өзегіміні. Қазан суға басыма салдым, тар болмас қашығарға. Қазан суға басыма салдым,
Номер 16. Мухарлямова Азалия. Тюлечинский район. Жир белән яшәрә күңелләр. Жырлар аша булган ямьле очрашулар, кайгы сагышларны тарата. Жырны аңлый алган саф күңелле дуслар, бәхетле йөрәкләр ярата. Бәхет теләп сезгә җырлар бүләк итәм, күтәренке булсын кәефләр. Безнең һәммәбездә артсын яшәү дәрте, жыр белән яшәрә күңелләр. Йөрәкләрдән чыккан йөрәкләргә җитсен изге теләк һәрбер җырымда. Күңел җылылыгы шатлык бүләк итәр, жыр белән яшәгән чорыңда. Бәхет теләп сезгә җырлар бүләк итәм, күтәренке булсын кәефләр. Безнең һәммәбездә артсын яшәү дәрте, жыр белән яшәрә күңелләр. Шәһәрдә, авылда жыр яраткан дуслар, рәхәт миңа алар янымда. Куркытмый давылда дусларым аюлар, иң дәртле җырларым җанымда. Бәхет теләп сезгә җырлар бүләк итәм, күтәренке булсын кәефләр. Безнең һәммәбездә артсын яшәү дәрте, жыр белән яшәрә күңелләр. Номер 17. Нигматянов Данис. Тюлечинский район. Мин сине шундый сагындым. Seni şunday sağındım, sizesin miken şunu? Ah buranlar uğrab alsa, tabarsın miken yolunu? Sin de şulay sağına kalsan, karama jillerine jır bulup gelip görürsün nastılı yüreğime. Min seni şunday sağındım, gözlerim şuna muңlы. Oyna bulutlar kaplasa, tabarsın miken yolunu? Sin de şulay sağına kalsan, karama jillerine jır bulup gelip görürsün
Настулы йөрәгемә Син дә шулай сагына калсаң Карама җилләренә Җыр булып килеп керерсең Настулы йөрәгемә Настулы йөрәгемә На этом второй конкурсный день завершен. Результаты тура будут на сайте фестиваля www.yol.ru сегодня вечером. Всем большое спасибо.